Бүгін біздің форумда, президиумда Татарстан премьер-министрі орынбасары, Бүтін дүния татар конгрессы Милли шурасы рәйісі Шейх Разиев Василь Ғабдылғаязұлы қатнаша. Рахмет. Шулай Бүтін дүния татар конгрессы башқарма комитеті жетекшісі, Татарстан Республикасы Дәулет Советі депутаты Закиров Ринат Зиннурұлы қатнаша. Шулай Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары Сөлейманов Тимур Җәүдәт улы катнаша. Шулай Бүтін дүния татар яшьләре форум рәисе Яруллин Тәбрис Мөдәрис улы катнаша. Давам итәбез. Гыйлем проекты җитәкчесе Шейхин Айдар Рәсим улы. Санкт-Петербургтағы Европа университетінің тарих факультеті профессоры Бустанов Әлфрид Кашшафулы. Қазақстанның татар һәм башқұрт ассоциациясының яшьләр оешмалары рәисе, Павлодар өлкәсенең халыклар ассамблеясы яшьләр рәисе Паули Элина Сергей кызы. Шулай дуслар, безнең арада Татарстан Республикасының президент аппараты, хөкүмәт әгъзалары, дәүләт эшлеклеләре һәм астрофизик, Россия фәннәр академиясе академигы, Россия дәүләт премия лауреаты Рәшид улы Сөләев катнаша. Көчле алкышлар, дуслар. Шулай дуслар, залда безнең белән Татарстан Республикасы Мөфтие Камил хәзрәт Самиғуллин катнаша. Алкышлар. Рахмәт. Һәм инде әлбәттә без сезнең белән Татарстан һәм башка төбәкләр, барлык дөньяның төрле илләреннән килгән Татарстан яшьләре. Көчле алкышлар үзебезгә. Форумның төп максатлары булып танышу, берләшү, проектлар белән эшләү, bir-birimiz белән тәҗрибә уртаклашу булып тора. Татар яшьләренең 2050 елга кадәр юнәлешләрен билгеләү. Һәм инде бүгенге чарада ул киләчәк турында һәм киләчәк турында сөйләп башлар өчен, башта сүзебезне, форумны башлап җибәрер өчен сүзне Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли шура рәисе Шейх Разиев Василь Ғабдылғаяз улына тапшырабыз. Мин үземнең чыгышны ике өлешкә бүләргә телим. Аның беренчесе безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиев Миңнеханов исеменнән сезгә форумда катнашучы татар яшьләренә тәбрикләү хаты, һәм икенчесе инде үземнең фикерләр һәм уртаклап сөйләшү. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиев улы Миңнехановның 7-нче Бүтін дүния татар яшьләре форумында катнашучыларны һәм кунакларны сәламләве. 7-нче Бүтін дүния татар яшьләре форумында катнашучы хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар. Сезне кунакчыл республикабыз башкаласы Казанда кайнар сәламлыйм. Татар яшьләре форумын үткәрү матур традицияга әйләнде. Бу проектның әһәмиятен бүген без һәм киләчәгебез өчен анда күтәреләчәк мәсьәләләрнең нинди дәрәҗәдә актуаль һәм мөһим булуы, шуларны уңышлы хәл итү мөмкинлеге билгели. Быелгы форум дөньяда, илебездә һәм республикабызда зур үзгәрешләр бару шартларында уза. Милли үсешкә сизелерлек йогынты ясаучы глобальләшү процесслары җитди борчылу тудыра. Бу нисбәттән татар телен, бай мәдәниятебезне, рухи мирасыбызны, гореф-гадәтләрне һәм күп гасырлык күркәм традицияларыбызны саклап калу, үстерү мәсьәләләре тагын да актуальләшә. Ерак перспективага юнәлешле мондый бурычларны хәл итү әлбәттә яшь буынга сезгә йөкләнә. Акыл, белем туплаган, нык ихтиярлы
халык мәнфәәтләрен айгыртучы һәм киләчәккә карап эш йөртүче өметле егет кызларыбыз, сез тормыш яшебезне яхшыртырга сәләтле. Татар яшьләре форумының үзенчәлекле эш форматы заман куйган проблемаларның бергәләп хәл итү, яңа юлларын, алымнарын барлау һәм эзләү, аларны эштә куллану, тәҗрибә уртаклашу өчен бик кулай. Дустана мөнәсәбәтләр урнаштыруның, аларның ныгытуының алдагы тормышыбызга һәм эшчәнлегебезгә йогынты зур булачак. Форум сезгә мондый мөмкинлекләрне бирә, алардан нәтиҗәле файдалану исә үзегездән тора. Ата-бабаларыбызга борын-борыннан хас булган бердәмлеккә һәм татулыкка омтылу кебек игелекле сыйфатларның хәзерге вазгыятьтә кыйммәте тагы да арта. Милли үзәкнең төрле чыгышлары татар яшьләренә берләшеп яңа казанышларга ирешү өчен нигез булып тора. Күп милләтле илебезнең икътисади һәм социаль тотрыклыгы ныклыгы өчен төрле халык вәкилләренең көчле рухлы һәм бердәм булуы кирәк. Форумда шушы һәм башка көнүзәк мәсьәләләрне уңышлы итеп хәл итү юллары билгеләнер дип ышаныч белгеләм. Хөрмәтле яшьләр форумында катнашучылар, нәтиҗәле эшләвегезне, заман таләпләренә туры килә торган дөрес карарларны кабул итүегезне, сау-сәламәт һәм имин бәхетле булуыгызны телим. Рөстәм Нургали улы Миниханов. Хактан да, кадерле дуслар, без әйтәбез инде бүген мәркәзебез Казан турында, башкалабыз турында күп кенә чаралар үтә һәм ул чаралар ул бөтен дөнья татар конгрессы аша үтәме, яки хөкүмәт яныннан үтәме, яки бүтән иҗтимагый оешмалар аша үтәме, без һәр вакытта да шатланабыз һәм килгән милләттәшләрне, дусларны каршы алып, бергә уртага салып, күп кенә булган сорауларны шишәргә тырышабыз, аларга җавап эзлибез. Монда төрле форматлар була. Монда килә безнең галим-галимәләр, дин әһелләре килә, җитәкчеләр килә. Шул вакытта әйтәсем килә инде, Татарстан яшьләр буенча эшләүдә Россия күләмендә зур гына эшләр алып бара һәм алар арасында, төрле өлкәләр арасында лидер булып тора. Менә безнең инде хәзер август ае җәйнең 2 ай үтеп китсә дә, biz әйтәбез инде яшьләрнең ял итү укучыларның, мәктәптә укучыларның ял итү программалары зурлап баралар, куллап баралар. Без Кырым, Краснодар крайларында, Татарстан күләмендә, бүтән өлкәләрендә үзебезнең балаларыбызны ял итәргә җибәргәндә, аларга инде профиль сменалар ясап, һәр вакытта да әйтәбез, тел турындамы, спорт ягыннанмы, яки уку ягыннанмы төрле сменаларга барып, үзебезгә шушы ял иткән вакытта фикеребезне, мөмкинлекләребезне нагында күпләп алып кайтырга, үзебезнең дуслар белән дуслар очрашып, яңа дуслар табып кайтырга телибез. Менә бүгенге форум ул шуларның бер нәтиҗәсе дип әйтәм. Бүген көндә бездә 60 өлкәдән, 25 илдән татар милләте булган безнең егетләр һәм кызлар монда җыелды. Кичә инде мин социаль челтәрләрдән карап, тәбризнең сөйләүләре буенча сезнең карап бик беренчедән шатланабыз, чөнки сез монда шатланышып, зур өмет белән килдегез. Төрле өлкәдән килсәк дә, безне барыбыз да үзебезнең милләтлегебез, телебез бергә җыя. Шуңа күрә менә берничә көн эчендә төрле секцияларда, округлар буенчамы, эш буенчамы, менә әле караганда да монда теге күргәзмәдә нинди матур проектлар турында сез хыялланып кына түгел, сез уже эшләгән бу проектлар шуларны күрсәтәсез. Һәм безнең инде төрәк менә шулай бер-беребез белән аралашып, дус булып, яңа дуслар табып, бергәләшеп, ныклап эшләп, үзебезнең татарлыгыбыз өчен, милләтлегебез өчен горурланып алга барырга. Монда бу очрашу гына бер форумда гына аны эшләп булмый. Без әйтәбез инде, бу беренче генә форум түгел.
Без күптән эшлибез инде дип, кемдер монда беренче тапкыр килә, кемдер инде берничә тапкыр килә. Ләкин араңа карамастан без монда иң беренче һәрбер килгән кешегә мөмкинлек бирәбез. Менә карагыз, 3-4 көн эчендә без Татарстан күләмендә кайда гына очрашмасак та, кайда гына булсак та, без әйтәбез, без татарлар. Менә безнең менә шундый эшләр бар. Татарстан күләмендә карагыз әле күп генә эшләр эшләнгән. Ничек аны эшләргә була, ничек алып барырга була. Бу бүгенге көндә, икенче көндә караганда әйтәбез инде интернет пространствода. Интернетта нинди генә мөмкинлекләр бар, бергә аралашып, милләтне саклап калу, аны алып буенча, теле буенча, дини, гореф-гадәте, милли кием буенча, һәм шул вакытта ашаулар буенча без күп кенә эшләр эшлибез. Безнең быел беренче тапкыр президентыбызның указы белән быел Мәрҗәнинең 200 еллыгы булгачтыр, Татарстанда Мәрҗәни елы дип игълан ителде. Менә атналык кенә без дин әһелләре форумы үткәргәндә 1076 дин әһеле килеп, менә шу залда без үзебезнең Мәрҗәниебез турында, бүгенге эшләребез турында, иртәгә турында сөйләштек. Шуңа күрә безне хактан да күп кенә борчый торган сораулар бар. Татарстаннан ерак киткәннән саен ул сораулар тагын да күбрәк әйләнә, чөнки халык саны әзәләя, барыбер тел әкренләп кенә киселә дип әйтергә була, төрле гаиләләр туа, һәм без әйтәбез инде, кайберләр әйтә, мин бөтен нәрсәне аңлыйм, ләкин сөйләшә алмыйм, чөнки телне оныттым инде дип. Шуңа күрә без әйтәбез, үз вакыты җитәр, без барыбыз да татарлар. Әгәр дә бергә булып, бердәм булып барсак, Алла бирсә ачылып китәр. Бүген ана телеме проектымы, менә шу очрашулармы, яки мәхәббәтме бирер үз вакытында, син әйләнеп кайтырсаң анаң теленгә. Менә бүген күп кенә проектлар караганда, безне күргәзмәдә без әйтәбез. Һәрберебез, менә бу залда утыручылар, яшьләрме, миннәрме, миннән дә алармы, без һәр вакытта әйтәбез, татар халкы ислам буенча, дин буенча, үзебезнең гореф-гадәт буенча җиде буынлы булырга тиештер, белергә тиештер. Халыктан да без күбесен беләбез. Ул безнең проектлар халыкның, кешенең күңеле аша үтә. Шәрәзә язумы, ак калфак буенчамы, татар гаиләләре буенча барымы, без аны хуплап һәр вакытта да алып барабыз. Ләкин без әйтәбез, менә карагыз әле. Әби бабайлар, әти-әниләр, татарча сөйләшкәннәр, алып барганнар. Нигә син менә шу буында үзеңнең шушы чалбарны изәргә телисең? Әгәр дә Алла шундый мөмкинлек бирсә, барысын бергә җыеп сөйләштергә, син аларга нәрсә дип әйтерсең? Ничек дип җавап бирерсең? Алар бит сине өмет белән монда дөньяга тутырган, телне алып барга дип. Без һәр вакытта әйтәбез, оҗма ханиләрнең аяк астында дип. Әгәр дә син үзеңнең әни телендә сөйләшмәсәң, фикер итмәсәң, китаплар укымасаң, язмасаң, үзеңнең балаларыңа бирмәсәң, аны белән кая китәрсең? Ләкин аны шул вакыт кирәк, әгәр дә без аны югалтканмасак барырга дип. Шуңа күрә һәр вакытта әйтәбез, бүгенге көндә безнең төп девизларның берсе әйтә, әти-әнинең, әби бабайның татарлары булу, татар телен белү, сөйләшү белән генә горурланып бетмә. Үзеңнең балаларыңның, оныкларыңның татарча сөйләшү, укуы, язуы турында горурлан дип. Бу хактан да зур мөнәсәбәт. Менә Камил хәзрәт безнең баш мөфтиебез бу чараларга нигә килә? Чөнки без һәр вакытта әйтәбез, безнең мәчетләребез бар, имамнарыбыз бар, мәдрәсәләребез бар, шәкертләребез бар. Татарстанда безнең колледжда бар, университетта да бар, академиядә бар. Әгәр дә ул юлда кирип китәбез икән, без бит инде җомга намазы, бүтән нәрсәгә барганда да, никахка да киләбез, бала туена да чакырабыз, үй туена да чакырабыз, күңелдә авыл булганда да барабыз, садака бирәбез яки дуга укытабыз. Әйбәндә кайда без әзерлибез үзебезнең дин әһелләрен аңлый торган, теге төпле, белемле, галим урынына җиткән андый кешеләрне кайда әзерләргә, әгәр дә Татарстанда булмаса. Шуңа күрә әйтәбез, әгәр дә читкә киткәндә мәчет бар икән, анда инде кирип татарча сөйләшергә була, аңлашырга була, бөтен нәрсә. Шуңа күрә без бүген үзебезнең имамнарга, үзебезнең мәчетләргә, мөфтиятләргә икенче бурычларны куябыз. Әгәр дә мөмкинлек булса, ябышып, вагазларны татарча, намазлар гарәп булса да аңлатулар, сөйләшүләр, әңгәмә корулар. Үзебезнең балаларны, оныкларны мәчеткә алып килеп, анда уйнау бүлмәләре ясап, анда тәрбиячеләр алып, әти, бабай, әби намазда булганда, син татарча сөйләшеп, уйнашып, сөйләшеп, үзеңә дуслар, бәлки чакта булса да кайтырга дип. Шуңа күрә без төрле якны карыйбыз. Менә безнең әле күптә түгел генә 7нче чиратта шулсын съездыбыз булды.
ол инде юстиция министрлыгында тикәрү үткәргәннән соң без әйтәбез инде Конгресс яңа сыйфатта эшли башлый. Халыктан да Милли шура башкарма комитет без барыбыз да бер команда булып, шуңа күрә төп мөнәсәбәтләр әйтәбез инде без дөнья күләмендә җәйлеп 10 миллионлап татар яшибез. Син кайда гына тумасаң да синең күңелең ягыннан, бөтен нәрсәң ягыннан да ул сыйфат һәр вакытта да кайтарырга тиеш. Ләкин Әби бабай дисәк тә, әтияни дисәк тә, bütün dünya, bütün bir yaşlarda. Biz her vakit aytamiz endi менә гаилә, бала туу шатлыгы, баланы үстерү, һәм бүген яшьләр. Безгә сездә залда утыручыларда урта яшьләргә караганда 23-24 яшь. Иң матур вакытларның берсе. Иң матур вакытларның. Чөнки әле алга барасы юлларының иге шиге юк. Горизонтларны белеп бетереп булмый. Бүген информацияны алу өчен интернет аша, социаль челтәр аша бөтен нәрсә, бөтен шуңа күрә без мондан ныклап ойныйбыз. Шуңа күрә менә төп форумның мөнәсәбәте монда килгәч тә үзебезнең Казанда кебек кайнап, менә мөмкинлекләрне менә шу 3-4 көн эчендә сез шундый монда теге информацион ягыннан поток бирергә тиешләр. Менә шу ойнауны күрсәтергә тиеш. Халык газеттар ашамы, телевизор ашамы, интернет ашамы, социаль челтәр ашамда бөтен нәрсә мин тәбризгә әйтәм, менә килдек 1000 кеше. Барыбыз да Инстаграмда күрсәтегез, иртә белән күп Инстаграмда, әгәр дә бит һәрбер кеше дә үзенең бер информациясын бирсә, или 1000 информация чыга дөнья күләмендә Казаннан. Абитка хәтле күпме чыкты, кичкә хәтле күпме чыкты. Теге менә күрсәтеп төп фикерләрне әйтеп, матур фотографиялар белән дөньяга күрсәтергә кирәк. Менә без яшьләр җыелдык, менә без шундый безгә кирәкле төп мөнәсәбәтләр буенча уртага салып сөйләшәбез, фикер кылабыз, алар буенча карар кабул итәбез. Дәүләткәме, конгресскамы биреп, аларның тормышка ашыру турында бергәләп эшлибез дип, безгә күп идеялар кирәк. Алар сездән алырга була. Икенче караганда без бергә кулга тотышып, аны иртәгә тормышка ашырабыз. Иртәгә ул сезнең тормыш. Biz әкренләп кенә артка чыкмыйбыз инде, ләкин тормыш ният көпчәге әкренләп кенә әйләнә, шуңа күрә һәрберсенең үз вакыты бар. Бүген иртәгә ул сезнең вакыт. Әгәр дә без бүген уртага салып, дөрес фикер кылсак, дөрес карарлар кабул итсәк, иртәгә мин әйтмим сезгә җиңелрәк булачак, иртәгә тагын да авырлак булачак, чөнки иртәгә икенче сораулар булачак. Ләкин biz әйтәбез инде, бүген карар кабул ителгән икән, ул дөрес булган, һәм аның иртәгә файдасы тиячәк. Ансы менә эш буенча беренче. Икенчедән яшьлек буенча, күңел буенча. Хактан да бүген мәркәзебез Казан шундый матур шәһәр. Һава торышы, урыны вакыты белән шундый матур. Бүген 30 градус. Карагыз, Казанның күпме парклары, скверлары, елга буйлары, безнең күп нәрсә бар, ләкин мин аңлыйм, программа монда бик кыса ясалган, ләкин аңа да карамастан без вакытлар табабыз, сөйләшергә дә, карарга да, карарланырга да. Шуңа күрә яшьлек дигәчтән үзебезгә мөмкинлек бирергә тиешбез. Сез монда менә кайбер кеше әйтә инде, ул балалар, яшьләр ниндидер сосуд дип, һәм без анда шуңа әйбер тутырга тиеш дип. Ул дөресрәк кебек, ләкин минемчә әйтәсем килә, яшьләр алар шәмнәр кебек. Biz biribizga күзләребезне яндырга тиешбез. Мондан хыялланып кына түгел, рухланып, күреп, горурланып, иртәгә тагын кайтасы килеп китәрлек булсын. Шуңа күрә мин сезгә барыгызга да уңышлар телим. Актан да әгәр дә менә шу очрашуга кемгәдер мәхәббәт хисләре тулып, ниндидер вакыттан соң безне туйга чакырсагыз, без шат булырбыз. Bütün Татарстаныбыз белән килербез, яки монда чакырабыз. Тормыш булгач бүтән нәрсә була, аның турында тагын уйларга кирәк. Әгәр дә без монда бүтән дөнья күләмендә татар кызларын, егетләрен җыябыз икән, тагын кайда барып йөрисәң кызлар эзләргә яки егетләр, алар барсы да монда. Шуңа күрә аның турында да унытмаска, яшьлек бит ул. Йөрәк команда биреп булмый. Шуңа күрә әйтәсем килә инде фикерләр. Менә без очрашабыз да, Алла бирсә, Яшәмбе көнне зур фестивалебез, Пишәм базарында булырбыз, Дүшәмбе илдә кайтып китәбез. Нинди фикерләр бар? Менә килдегез, без караганда сезгә бик зур рәхмәтле. Икенче караганда оештыру комитетына бик рәхмәтле. Шуңа күрә без бит икенче елга тагын җыелабыз.
Шуңа күрә бүген башта булганда фикерләрне әйтегез, языгыз, җибәрегез. Без тәдрис белән сөйләштек. Оештыру комитеты белән бу чара үткәннән соң җыелабыз. Шуңа күрә кемнән нинди тәкъдим бар 2нче елга, быел эшләргә безнең карыйк без аларны рәхәтләнеп язырбыз, һәм ала бирсә инде 2нче елга ул программаларны керттербез. Иң кысымгысы үзебезнең рәхмәтебез. Иң беренче рәхмәт сезнең әти-әниләрегезгә, әби-бабаларыгызга, дусларыгызга, якыннарыгызга, менә шулай татар булып калганыгызга. Чөнки әгәр дә әти-әни игътибар итмәсә, әби-баба ярдәм итмәсә, сезнең теләк булмаса, алай җыелышып булмай. Шуңа күрә алар өчен бик зур рәхмәт, һәм сезгә бик зур рәхмәт. Менә үзләрегезнең, әти-әниләрегезнең, әби-бабаларыгызның теләкләрен теләп, татар булып калып, монда килеп, бергә сөйләшүгә бу хактан да бер караганда рәхмәтлек, икенче караганда инде горурлык та. Әле мин Ринат Зиннуршка күрсәтәм, менә безнең балконда шундый матур итеп безнең татар кызлары утыралар. Чөнки без инде икенче хәзер бәйгегә әзерләнәбез, татар кызы бәйгесенә. Бу хактан да безнең өчен горурлык, чөнки нинди генә гаилә булмасын, нинди генә милләт булмасын, bütün нәрсә безнең кызларыбыздан, хатын кызларыбыздан, әбиләрдән чыга. Әгәр дә безнең кызларыбыз пөхтә, акыллы, шибәр һәм эшчән, тырыш гаиләле булсалар, безгә ирләргә бер нәрсә дә калмый, сезнең кулга ләгергә дә рәхәтләнеп, ләззәтләп, эшләнеп, горурланып, сезне кулда күтәреп йөртергә. Шуңа күрә сезгә барыгызга да шәхсән бәхет, иләргезгә кайткачтан тагын бер кат үткән көннәрне әйләндереп, әйтергә кирәк. Казанда шундый матур булды. Алла бирсә, беренче мөмкинлектән кире тагын кайтам әле ди. Уңышлар сезгә. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе, актив җәмәгать эшчәнлеге өчен Корманов Фәрит Зәки улына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасы Президенты буйрыгы нигезендә нәтиҗәле хезмәтләре татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә өлеш кертүләре өчен Татарстан Республикасы Татар яшьләре форумы төбәк иҗтимагый оешмасы советы рәисе урынбасары Кашапов Рәдиф Фәрит улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Татарстан Республикасы Татар яшьләре форумы төбәк иҗтимагый оешмасы советы рәисе урынбасары Файзрахманов Айрат Шамил улына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияларын саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Германиянең Аргамак Татар яшьләр берләшмәсе коллективына Татарстан Республикасы Президентының рәхмәте белдерелә. Татарстан Республикасы Дәүләт Советының рәхмәт хаты белән Татар яшьләре форумы советы әгъзасы, Бөтендөнья Татар Конгрессы Республика иҗтимагый фондының Татар яшьләре оешмалары белән эшләү комитетының әйдәп баручы референты Гыниятуллина Гүзәлия Шамил кызы бүләкләнә. Мәскәү шәһәренең Бердәмлек яшьләр клубының кураторы Гомәрова Рима Гыйльмигаян кызы Татарстан Республикасы Дәүләт Советының рәхмәт белән Милләтебез алдындагы хезмәтләрен искә алып, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган эшләре өчен
Бүтін Dünya Татар Конгрессының рәхмәт хатлары белән бүләкләнәләр. Россия составында ислам халыклары тарихы буенча ТАИФ профессоры Альфред Бустанов. Уфа шәһәренең Ихлас мәхәлләсе яшьләр советы рәисе Дәүләт Шәнафирәт Әмир улы. Алтай крае Дулкын татар мәдәнияте үзәге иҗтимагый оешмасының рәис урынбасары, Яшь йөрәкләр яшьләр клубының җитәкчесе Зиннатуллин Артем Константин улы. Алтай крае. Удмуртия Республикасының татар кызы конкурсысының төп оештыручысы Саттарова Рушана Андрей кызы. Нур Уфа дәүләт татар театр пиар менеджеры, татар теле курслары укытучысы Сафина Гөлшат Нәвәл кызы. Мәскәү шәһәренең Умарта татар теле курслары җитәкчесе Сафина Лилияна Михаил кызы. Гыйлем проекты җитәкчесе Шайкин Айдар Рәсим улы. Бүтін Dünya Татар Конгрессының рәхмәт хаты белән Әстерханның Дуслык төбәк иҗтимагый оешмасы Татар милли мәдәнияте җәмгыяте бүләкләнә. Пермь краеның Шәк-Шәк татар яшьләре төбәк иҗтимагый оешмасы Бүтін Dünya Татар Конгрессының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Рәхмәт Василий Гайнович, шыннан да безнең яшьләребезгә тагын бер кат, актив яшьләребезгә тагын бер кат көчле кул чалыйк әле дуслар. Дуслар, киләсе чыгышлар, алар киләчәк өчен, татарның киләчәге өчен мөһим бер тематикаларга бүленгән. Мәгариф, мәдәният, тел һәм гаилә, яшь эшмәкәрләр, авыл яшьләре һәм шушы тематикаларга багышлап һәрбер кеше әзерләнеп чыгыш ясаячак. Тик хәзер форум 2 елга бер тапкыр уза һәм үткән 2 еллык форумның нәтиҗәләре буенча сүзне Бүтін Dünya Татар яшьләре форум рәисе Тәбриз Яруллинга бирәм. Көчле алкышлар. Рахмат, бик зур. Рөстәмнең микрофон бирәсе килмәгән, күрдегезме? Ләкин мин тартып алдым. Мөмкинме, минем анда презентация булган иде. Кичә төнне әзерләдем, махсус мотор рәсемнәр сайлап. Армадыгызмы әле тыңлап? Юк, 90% арган димәкме? Минем чыгыш иң шундый күңелсез булырга тиеш, күңелсез түгел, иң скучный булырга тиеш. Иң скучный булырга тиеш, шуңа күрә мин аны отчет дип атамадым, хисап дип атамадым, киләчәк, кайчан киләчәк дип атадым, юк? Безнең бу форумның төп темасы, чөнки безгә яшьләргә һәр вакытта да әйтәләр. Сез безнең киләчәк, балачактан әйтеп киләр, сез безнең киләчәк. Кая барабыз без, кайчан җитә ул киләчәк, кайчан безнең вакыт җитәчәк, аны беркем дә әйтми. Ул сорауга җавапны без үзебез эзләргә тиеш. Ярыймы, киләсе слайд. Безнең бу 2 ел эчендә бик күп күчәмем сезнең. Үчтер, рәхмәт.
Безнең бу 2 ел эчендә оештырган чаралар бик күп булды. Мин тәфсилләп һәрберсе турында сөйләп тормыйм. Алар арасында күп еллар оештырган чаралар да бар. Мин татарча сөйләшәм. Аңа инде 13 ел, татар дозорга 7 ел, Печән базарына быел 6 ел була. Европа татар яшьләре форумын оештырдык һәм бу электән оештырылып килгән чаралар турында шуны гына әйтәсем килә. Менә барыгыз да бер урында җыелган вакытта әйдәгез бу чараларны сезнең дә төбәктә оештырыйк. Biz аның буенча инде бер китап язып бетердек. Сценарийлары да бар. Логотиплардан алып, бүтән мәгънәсе, бүтән хәрефенә кадәр бүтәнесе язылган. Аны оештыручы кешеләр бар. Килегез, өйрәтеп җибәрәбез, кирәк булса сезгә барып бергә оештырабыз. Бу чараларга кушылырга гына кирәк. Килешәсезме? Кушыласызмы? Яхшы, рәхмәт. Менә Али вакытында безнең бу проектлар буенча яшьләр басып торды. Кем үзендә оештырасы килә, шуларның контактларын яздык. Кем язылды аңа бүләк тә бирдек. Ул бүләкне теге алдаладым да киттем түгел. Сезгә форум биткәч шалтырачакбыз. Алла бирсә бергә бу проектларны оештырырбыз. Ләкин аерып узасым килә бер проектны, менә бистә 2.0 иң соңгы пункт булып язылган. Ул безнең яңа проект булса да бик мәгънәле. Чөнки без хәзер яшьләр зур шәһәрләрдә яшибез. Анда укырга барабыз, гаилә корабыз һәм минемчә biz шушы шәһәрләрдә үзебезнең урыннарны эзлибез. Шулай бит, үзебезнең тамырларны эзлибез. Мәсәлән, Казанда ул җиңелрәк, монда татар урыннары бик күп. Бар, мәсәлән, Оренбург, Томск кебек шәһәрләр, анда безнең татар бистәләре бар. Әгәр дә без андагы йортлар турында йортларны кайгыртмасак, аларны сакламасак, популярлаштырмасак, төрле чаралар анда уздырмасак, алар шулай итеп шиңеп югалып калачак. Менә бу берничә ел эчендә мин үзем басам. Бу берничә ел эчендә без Мин сезгә матур картинкалар әзерләгән идем, күрсәтәсем. Менә шуны. Ярыймы, мин монда басмыйм, сез генә басып барасыз, яме? Сөйләштек. Бу 2 ел эчендә бу бистә темасына без 40-ка якын ачык экскурсия уздырганбыз. Бу бистәне ничек итеп үзгәртеп була, аңа 10 идея бергәләп утырып, мидавылы уздырып, без шулай итеп мозговой штурмны атыйбыз, тәкъдимнәр керткәнбез, аксакалларын да җыйганбыз, бистә сәгать оештырганбыз. Бер туктаусыз бу теманы без җибәрмичә эшләп тордык. Хәзер менә сез экскурсиядә булгансыздыр, Том Сойер фест була. Әле дә менә безнең тәкъдим белән татар бистәсенә ул фестиваль күчте. 1-2 йортны без үз кешебез белән буйыбыз. Менә мәсәлән Оренбург, Томск минемчә беренчеләрдән булып бу темага кушылырга тиеш. Ярым киләсезләр. Икенче шундый мөһим әйбер, biz ничектер интеллектуаль яктан үстек, яшьләр дигәч һәр вакытта да нәрсә гадәттә күз алдына килә. Шундый футболкалар ясаган, кулларына байраклар тоткан, ниндидер акция уздыралар яшьләр, нәрсәдер өләшәләр урамда, шулай бит. Юк, алай гына түгел, минемчә яшьләрдә әле интеллектуаль потенциал бар шундый зур. Һәм безнең менә Акыл фабрикасы дигән проект эшләп килә, сез дә ул проектларга киләсез, чакырганда. Һәм менә бу мәктәпнең үзен реклама ясамыйм, аның продуктын реклама ясыйсым килә, чөнки монда без чын мәгънәсендә шундый think tank итеп без аны күрә идек, һәм без аны булдыра алдык минемчә. Шушы 2 ел эчендә моннан балалар телевидениесе концепциясе, яңа татар мәктәбе моделе, ачык университет концепциясе, бистәне үстерү буенча тәкъдимнәр, алар бөтенесе дә шушы Акыл фабрикасы вакытында булдырылды, эзләнүләр алып барылды, һәм ул безнең чын интеллектуаль продукт. Biz аларны бөтенесен дә хөкүмәткә бирдек, җәмәгатьчелеккә ачык итеп ясадык. Алга таба да минемчә безгә төбәкләрдә, чит илләрдә менә үзебезнең киләчәк турында, безгә нәрсә кирәк шул юнәлешләр турында бергә баш миләрен җыеп, бу әйберләр турында уйлап эшләргә кирәк. Киләсе слайд. Монсы тәфсилләп сөйләп тормыйм. 2 теллелек буенча мөрәҗәгатьләр кабул итү, тарихи бранч, менә әле генә барлыкка килде,
Bugün görecəksiniz, tınlayacaqsınız Tatarstanın yaş işçiləri proyekti. Tatarşa yaz. Barmız alda kim менә шушы Tatarşa yaz diktantında qatnaştı, bunu көтәрегез әле. Менә бар шундый кешеләр, biz аны 9-10 ил белән 20 төбәк белән бергә оештырдык. Быел Алла бирсә ноябрь башында монда килгән һәрбер татар яшьләренең оешмасы үзендә бу диктантны безнең белән оештырды дип өметләнәбез. Әле бардык, Петербургта ясыйлар икән әле татар уку, ансы тагын да кызыграк. Бәлки шулай 2 көндә аны зурлап масштаблы оештырырбыз. Һәрберсе турында тәфсилләп сөйләп тормый. Тәбриз, әгәр дә әйтсәк, бу татарча яз дигән буенча өметләнәбез генә түгел, бу бурыч итеп куярга кирәк. Яхшы. Бурыч итеп, әгәр дә без әзерләнәбез генә дисәк, мөмкинлек бирсәк, кемнең теләге юк, кемнең мөмкинлеге юк, юк без әйтәбез, бу безнең бурыч. Biz татарча язарга тиеш, һәрбер өлкәдә, һәрбер яшьләр канатында, һәрбер килгән делегат әзерләнеп, ноябрьнең инде хәзер числосында әйтергә кирәк. Biz иң мөһиме үзебезнең яктан андый мөмкинлекләр оештырырга тиешбез. Аны бирергә тиешбез һәм көтеп калабыз. Дөрес бит? Все, менә уже кул күтәреп сайлап алдык, чөнки кул чапты. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Ярым киләсез. Сен нишләптер тиз киттең әле бүтәннәрне әйтмичә. Мин уйлыйм, ул bütün проектлар һәрберсе тәфсилләп сөйләсәк, вакыт күп уза, бөтенесенә кушылабыз. Бөтенесе дә алда гел булмады инде, бу 2 ел. Шулай бит, безнең шундый кызганыч моментлар, авыр моментлар булды. Һәм ул беренче чиратта безнең тел мәсьәләсе белән бәйле булды. Аеруча былтыр көз көне шундый авыр чаклар булды име. Тел мәсьәләсе ул безнең хәзер көн кадагында. Һәм biz яшьләр ни өчен хәзер кулны төшереп, инде булмый, сагышка батып утырырга тиеш түгел. Без үзебезнең бу мәсьәләгә карашыбызны белдерергә тиеш. Ничек итеп белдерергә? Менә хәзер алга таба безнең тел бетмәс өчен без нәрсә эшләргә тиеш? Озак уйламыйча, аны эшләргә, тормышка ашырырга тиеш. Һәм мин менә бу слайдта берничә шундый сагышчык дип атадым мин аны. Безне күңелсезләндерә торган шундый пунктлар язып чыктым. Икенче менә әйттем инде, күп кенә проектлар ясала, мин үзебезнеке форум исеменнән ясалганы турында әйтәм. Әле бит бар безнең Себер татар яшьләре фестивале. Мәскәүдә елда уза, шулай бит төрле чаралар анда. Һәрбер төбәкне атап узмыйм, күп проектлар ясала. Шулай бит менә иң-иңнәрен без чакырдык аллеяга. Ләкин алар нигәдер һәр вакытта да biz үзебез эчендә генә ясап калабыз. Башкалар әйдәгез әле моны бергә ясыйбыз, әйдәгез моны бергә ясыйбыз дигән әйберләр бик сирәк шундый әйберләр. Шуңа күрә минемчә без менә монда күргән бөтен проектларны язылып, сессияларда тыңлап, аларны үзебезнең төбәкләргә алып китеп ясарга тиеш. Шулай итеп без бер-беребезгә ярдәм итәчәкбез бик каты. Һәм өченчесе бу инде шундый глобальный дидер бер фикер име. Ничектер дөнья күләм әле танылу килмәде безгә татарларга. Аллага шөкер, менә күптән түгел генә безгә хәбәр килде име. Бәлки ишеткәнсездер, Стокгольмда анда Нобель премиялары бирә торган залда Фәрхәт исемле татар егетенә татар Википедиясы, татар проекты өчен ел Википедисты исеме бирделәр. Ишеттегезме, ишеткәнегез бармы ул хәбәр турында? Фәрхәтне котлыйбыз, бу татар проектын котлыйбыз, аны дөнья күләм шундый зур конференцияда игълан иттеләр. Менә шундый үрнәкләр, татар проектлары дөнья күләм танылган булып, менә шундый очраклар күбрәк булсын иде. Дүртенчесе безнең мәгариф темасы бик аз, белем бирү темасы бик аз. Күбебез оештыра, ниндидер мәдәни чаралар, акциялар оештыра, без дә аны белән мавыгабыз. Ләкин безнең иң төп тема ул белем бирү, белем алу. Хәзер белем алу заманы. Һәм без бу заманның иң алдында торырга тиешбез. Кая белем бирә алсак, белем бирергә, ала алсак алырга. Шуңа күрә мәгарифкә, образование дигән темага караган проектлар безнең күпчелек булырга тиеш. Калганнары азчылык. Киләсе слайд.
Безнең берничә тәкъдим бу бөтен әйткән сүзләр буенча. Менә без хәзер күп кенә чаралар уздырдык. Киләчәк турында сөйлибез бит инде. Һәм мин дә өметләнәм, сессияларда чыгыш ясаганда сез үзегезнең чыгышыгызны шундый 3 этапка бүлерсез. Хәзер нәрсә эшлибез, нәрсә планлаштырабыз һәм якынча 30-нчы елларга без нинди максатларга ирешербез һәм бу максатларга ирешү, тагын да эшләү 50-нчы елда безнең кайсы хыялны тормышка ашырачак. Менә шундый фикер белән яшәргә тиешбез. Шуңа күрә дә без үзебезнең хыялларны, теләкләрне язып куйдык. Менә без күптән хыялланабыз заманча татар мәдәният үзәге турында. Чөнки Казанда хәзер 25 татар берләшмәсе бар. Һәрберсе нәрсәдер эшли. Шулай бит. Һәрберсе үзе бер дөнья. Аларга бер зур мәйдан кирәк. Алар анда иҗат итәр өчен һәм төрле яңа проектлар, яңа әйберләр эшләр өчен. Без Алла бирсә дәвам итәчәкбез. Бу алгы 2 елга шундый үзебезгә максат куярга тиеш. Менә Татарстан аеруча, Татарстан буенча һәм Россия төбәкләрендә форумның бүлекчәләрен яисә татар яшьләре оешмаларын ачуны дәвам итәргә. Без моны планга куябыз һәм 2 елдан соң Алла бирсә сезнең алда я без, я тагын кем эшләячәк шул хисап тотырга тиеш булачак. Һәм безнең татар яшьләре проектлары, алар татар гомуми проектлардан ничектер үзенчәлеге бар. Шулай бит. Дәрте беләнме, алар өчен менә аерым шундый грант, фонд, стипендиялар булдырырга кирәк. Без аның өчен хөкүмәт белән дә, безнең хәлле кешеләр белән дә эшләргә тиеш. Бу минемчә шундый очевидный фикер. Моның белән килешәсезме? Нигәдер татар кызлары беренче кул чаба башлады. Әлбәттә безнең менә мәгариф системасы бар, ул әле мәктәпләр, татар мәктәпләре бар, татар балалар бакчалары бар. Әлбәттә күптән әйтеп киләбез, һәр милли хәрәкәтнең һәр буыны әйтә, безгә университет кирәк, безгә университет кирәк. Менә безнең яшьләрдән шундый ачык фикер, зур колонналы, аерым биналы бер университет кирәкми ул. Ачык университет, онлайн университеттан башларга кирәк. Һәм минемчә бу безнең шундый зур пробелны, зур бушлыкны, татар телендә югары белем бушлыгын тутырыр иде. Хәзер инде бу тел мәсьәләсе аны айрат тәфсилләбрәк сөйләр, ләкин татар сыйныфларын ачырга, татар мәктәпләрен оештырырга, якшәмбе мәктәпләрен оештырырга хәзер бу безнең көчтән килә торган эш. Ансы да эшләргә кирәк. Ярыма киләсе слайд, бу безнең тәкъдимнәр булды. Паскриптум дип атадым мин аны. Тәбрис, мин мәктәпләр турында все-таки башлар идем балалар бакчасыннан. Мәктәпкә барып җиткәндә, бүген 7 яшьлек балалар инде алар аркылыга да, торкылга да укый беләләр, 100-гә хәтле садыйлар, 1000-гә хәтле, бәләкәй асма калар. Шуңа күрә балалар бакчасына да кирәк. Балалар бакчасы аннары мәктәп. Мин тәкъдим итәргә. Рәхмәт, яхшы. Минем соңгы слайд атала паскриптум дип. Чыгыш шуны белән тамам, ләкин онытмаска кирәк. 2020 елда безнең нәрсә була? Халык санын алу, шулай бит җан исәп булачак, бөтен Россия буенча. Тәкъдим итәбез, инде 19-нчы елда моңа әзерләнә башларга. 19-нчы елны игълан итәргә, бу 2 еллыкны всероссийский переписью татар, ягъни шулай дип ясадым, теге логотипка түбәтәйләренә өстәдем һәм яшел төскә күчердем. Тәкъдим итәм шушы 2 еллыкны всероссийский перепись татар менә шулай игълан итәргә. Без яшьләр, переписчиклар рәтләренә киреп, үзебез кайнаттырып кешеләрне, аларның үзаңын үстереп, бу безнең көчтән килә. Без мобильный һәм кешеләрне илһамландыра алабыз. Шуның белән минем чыгыш тамам. Киләчәк, кайчан киләчәк? Шундый сорау кала. Безнең шундый промежуточный җавап, киләчәк ул үзе килмәенчә. Без аны әз генә этеп җибәргә тиеш. Рәхмәт. Рахмәт, Тәбрис. Һәм инде модератор буларак минем Тәбрискә бер соравым бар. Менә әйтеп киттең, бар шундый мәсьәләләр, бар шундый проектлар, аларны тормышка ашырып бетереп булмады. Һәм һәр елны бит резолюция кабул ителә форум вакытында. Менә сорау нәрсәдән гыйбарәт? Нинди 5 сәбәп, бәлкем 3
Төп сәбәп бу проектларның тормышка ашмауында. Кичә шул ук мәсьәләне күтәргән идек, бәлки теге тормышка ашмаган, яки ашырып карады килеп чыкмаган, шундый проектларны барлаган идек. Гадәттә без проектларны үзебез эшләмибез. Без аны бергәлектә эшлибез. Төрле берләшмәләр, оешмалар белән. Һәм ул бик дөрес була. Чөнки без мәсәлән фәндә специалист түгел, шулай дип фән өлкәсендә. Мәсәлән, без һәр вакытта да Айдарга мөрәҗәгать итәбез. Чөнки ул татар телендәге фәнне популярлаштыручы кеше. Һәм без бергә нәрсәдер эшлибез. Гадәттә кай вакыт безнең тәкъдимнәрне берләшмә кабул итми. Шундый очракларда теге мин ул берләшмәләрне сүлбә әйтүем түгел, ләкин ниндидер аңлашмаучанлык, ләкин без аларның эшләрен аңлап җиткермәгәнгә шундый мәсьәләләр була, ул чараларны уздырмый калабыз. Ләкин без беркайчан да күңел төшми аның аркасында. Беренчедән без яшьләр, безгә һәр вакыт скидка ясыйлар. Ярар, бу яшьләр әле килеп чыкмаган икән, килеп чыкмаган икән, тапкыр килеп чыгар дип. Монсы бер, икенчесе ул без һәр вакыт экспериментта булырга тиеш. Без менә яңалыктан курыкмыйбыз. Без үзебезгә конкурент итеп, шундый дөнья күләм танылган проектларны алабыз да, шулар дәрәҗәсенә җиткергә тырышабыз. Бу һәр вакытта да безне теге эзләнүдә нәрсәдер яңалык эшләргә этәрә. Минемчә бу бик дөрес. Яңалыкны һәр вакыт эзләргә кирәк һәм аннан башмый гына үсә. Өченчесе бар? Өченче сәбәп. Өченче сәбәп юк, өч сәбәп юк, аның күп була сәбәпләр. Аңладым. Көчле алкышлар да безгә, бик зур рәхмәт. Миңа калса, үземнең фикерем буларак 2 ел бик нәтиҗәле узды. Үзем Казанда булып, Казанда яшәп, шу проектларны күреп, шуңа күрә форумга беренче чиратта бик зур рәхмәт. Һәм миңа калса да бер кат кул алкышлар буладыр. Давам итеп, безнең мәгариф тематикасына күчәбез һәм сүзне Бөтен дөнья татар яшьләре форумының рәисе урынбасары, тарих фәннәре кандидаты Айрат Шамил улы Файзал Әхмәтовка тапшырабыз. Сезнең көчле алкышларыгызга. Бик рәхмәт. Ассаламу алейкум, хөрмәтле кунаклар, делегатлар, хөрмәтле президиум. Бу трибунага чыкканда һәр вакыт шундый уйлар бар. Шик бар инде, син монда сөйлисең, аның файдасы бар микән, о кешенең күңеленә үтеп керә микән, түрәләребез, дәүләтебез аны ишетә микән. Мин 8 ел элек булган вакыйганы искә төшерәм. Без шулай гына форум булып җыелдык. Һәм шунда татар теле онлайн дәресләре турында сүз чыккан иде, чыгыш булды. Мин аның турында сөйләгән идем һәм эксперимент рәвешендә дәресне дә күрсәттек 2010 елда. Һәм ниһаять 1-2 елдан соң инде безнең ана теле дигән проект дәүләт ярдәмендә тормышка ашты. Шуңа күрә ничектер кулны төшерергә бер дә ярамый. Һәр даим үзебезнең проблемаларыбыз, үзебезнең чишелешләребез турында сөйләргә кирәк. Безне тыңларга әзер һәм без бу мөмкинлекне әлбәттә кулланырга тиешбез. Һәм менә ана теле ул хәзер инде 18 ел элек шундый киләчәк проект итеп без аңа карасак, хәзер инде ул үзенең үзгәрешләрен дә көтә. Бу бер кичкенә генә инде шундый ремарка булды. Хәзер инде мәгариф турында сүз алып барганда, әлбәттә кликер эшлиме? Презентация эшлиме? Әлбәттә безне замана дөньясында саклап калучы һәм үстерүче иң төпле һәм фундаментлы шундый ысул ул бары тик мәгариф, милли мәгариф кенә була ала. Әгәр дә без дөнья тәҗрибәсенә күз салсак, киләсе слайд мөмкинме? Әгәр дә без дөнья тәҗрибәсенә күз салсак, менә алгарышлы дөньяда менә төбәк телләр дигән әйбер бар, региональный языки. Һәм менә төбәк телен үстерә алган төбәкләр, алар үзләрендә көчле мәктәпкә ия. Ягъни менә Квебекта, Канадада, Испаниядә да басклар ия. Великобританиядә анда Уэльс, Валий телендә бар мәктәпләр. Хәтта менә Уэльс ул үле тел иде, әмма ул хәзер үсә бара. Ни өчен? Чөнки аларның мәктәпләре бар. Киләсе слайд мөмкинме? Менә бик шундый
күрсәтә торган инфографика, яхшы итеп күрсәтә торган инфографика. Менә Уэльс, күрәсезме, искә киткән график. Бу яшьләр үз телен олы буңа караганда күпкә яхшырак беләләр. Шулай баскалар инде дә. Бу безнең тел белән ситуация ошаган ситуация була. Ни өчен дигәндә, ни өчен яшьләр буны олы буңа караганда үз телен яхшырак беләләр? Чөнки аларда үз мәктәп булдырылды. Аларның телләрендә я ул билингваль программаларга нигезләнгән мәктәпләре бар, яисә ул тулы рәвештә үз телләрендә укыта торган мәктәпләре булдырылды. Һәм якында шулай әнә баскалар иле 80% яшьләр үз туган телен кабил дәрәҗәдә беләләр, 20% әле белми. Һәм киресенчә 80% олы буын үз телен белми, 20% белә. Аларда да шундый проблемалар булды. Аларда да туган телләрне авыл теле итеп кабул иттеләр. Аларның туган телләрне шулай бәлки санлары сукмаган чаклар да булды. Әмма менә милли мәктәп барлыкка килү сәбәпле аларның шундый мөмкинлек туды. Безнең 90-нчы елларда Аллага шөкер милли мәктәпбез яшәп килде һәм без монда камил дәрәҗәдә татар телен белүче яшьләрбез ул күбесенчә милли гимназияларны бетергән кешеләр. Бу үз нәтиҗәсен бик тә яхшы бирде. Һәм без шуның белән бәхетле, без шундый мәктәпләрдә укыдык. Кызганыч 15-17 яшьлек бүгенге яшь буын алар милли мәктәпләрдә әзрәк инде укыды. Һәм тел дәрәҗәсе бәлки хәтта начаррак та әйтеп була. Ни өчен дигәндә, без менә Актанышта, Арчада, Мөслимдә бик яхшы татар гимназиялары бар. Әмма ул безнең яшь буынга милләт киләчәгенә җитми. Ни өчен дигәндә, чөнки татарларның күбесе кайда яши? Кайда яши татарларның күбесе? Мәскәүдә, юк, Казанда. 600 меңгә якын татар инде тиздән Казанда яшәр. Һәм 600 меңгә якын яшәгән җирлектә кызганыч безнең тулы рәвештә татар телендә 1-2 мәктәп кенә укыта. 20-гә якын татар мәктәбе булса да, тулы рәвештә безнең 2 мәктәп кенә укыта. Әлбәттә, аларның башка татар мәктәпләрен татар теленә кайтару мәсьәләсе ул бик тә авыр мәсьәлә. Аның бик күп барьерлары бар. Аның ата-аналар арасында да бер үзенә күрә бер сәбәбе бар. Ата-аналар ничектер татар теленнән юксыналар, анарда бәлки бу телдә уку мөмкинлеген файдаланмыйлар. Ата-аналар белән әлбәттә эшләргә кирәк. Һәм менә бу алгарышлы дөнья мисалын күз алдында тотсак, менә бу алгарышлы дөньяда бик яхшы итеп пиар эшләре алып барылды. Милли үз телдә укытылган мәктәпләргә балаларны бирегез. Дәүләт дәрәҗәсендә стратегия булды. Ата-аналар белән эшләү стратегиясе булды, пиар стратегиясе булды. Һәм безгә дә әлбәттә бары тик дәүләт программасы булган чакта гына һәм дәүләтнең зур игътибары булган чакта гына милли мәктәпбез торгызыла ала. Һәм иң беренче чиратта сүз Казан, Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт турында бара. Кайда безнең татарлар күбесенчә яши. Төбәкләр сорауда Мәскәү турында да әйттеләр. Әлбәттә, закон нигезендә сез үзегезнең татар мәктәбен булдыра аласыз, андый мөмкинлек бар. Әмма әлбәттә ул бик кыен. Татар телендә төбәкләрдә татар телендә укытучы мәктәп булдыру. Совет заманында ул бар иде. Сезнең күбесенчә әби бабайларыгыз алар татар телен бик яхшы белә. Ни өчен дигәндә, чөнки алар Татарстаннан тыш яшәсәләр дә татар мәктәбендә укыдылар, татар телендә укыдылар. Кызганыч, сез инде бу мөмкинлектән мәхрүм. Бу инде безгә алга таба әгәр дә киләчәк турында сүз алып барсак, Татарстанда гына түгел, төбәкләрдә дә бәлки ул татар мәктәпләре оешыр. Татар телендә уку мөмкинлекләре әле Айдар, әгәр дә мөмкин булса, мин бәлки әйтер идем. Менә карагыз әле, чит өлкәләрдә дигәндә мәктәп турында сөйләшү ул бер караганда бик авыррак булачак.
Шуңа күрә без класс турында әйтергә тиеш, хотя бы класстан башларга име. И менә безнең быел шундый зур үрнәк бар, ул Нижневартовск шәһәрендә. Безнең анда автономия җитәкчесе Рафаэль әфәнде көз көне бездә булганда, менә мин Алла бирсә беренче майга хәтле бер мәктәбебездә татар классы ачам дип кайтып китте. Хакимият аңа рәхәтләнеп ярдәм итте. Шәһәр бюджетыннан 500 мең акча биреп, бер мәктәптә зур бер классны алып, анда ремонт ясадылар. Әти-әниләргә әйтеп, шушы класска балалар җыйдылар, укытучы таптылар. Һәм без зур делегация белән килгәндә шушы мәктәпне классны ачып җибәрдек. Анда мәгариф идарәсе җитәкчесе иде. Безнең менә шундый мөнәсәбәтне, ярдәмне күреп, балаларның әтиләрен карап, ул әйтә аңа: "Мин сиңа икенче мәктәпне бирәм, икенче мәктәптә тагын бер татар классы ачалы" дип. Шуңа күрә күп нәрсә бездән тора. Әйтәсем килә, власть ягыннан, хакимиятләр ягыннан күп вакытта, күп өлкәләрдә безгә ярдәм сунучылар бар. Менә сез дөрес әйттегез, Тәбриздә әти-әниләр балаларына, әгәр дә безнең теләк була икән, бүген Россия законы буенча һәрбер төбәктә класстан башларга була. Әгәр дә без күпләр мәктәп дисәк, мәктәпне җыю бик авыр була. Икенче караганда безнең бар менә Димитроград шәһәре, менә Ширамидан Лена ханым утыра, Самар өлкәләрендә азда безнең татар мәктәпләре бар. Димитроградта 260 бала укый торган татар мәктәбе бар, әйме. Рәхәтләнеп ул олимпиадаларда җиңгән беренче урын бөтен белдерсә, мәктәпкә шәһәрдә һәм республикада, областьта үзенең акчаларын бирә. Андый тәҗрибәләр күп, шуңа күрә без аларны күрсәтергә тиешбез, аңлатырга тиешбез. Һәм әгәр дә без теләсәк, безгә бүген аны җиңеп чыгарга була. Беренче баскыч, әлбәттә, ул татар сыйныфлары. Хәзерге вакыт турында сүз алып барсак, без яшьләр аны булдыра алабыз. Әгәр дә бу проблеманы үз кулыбызга алсак. Һәм менә безнең татар ата-аналары клубы оешты, татар ата-аналары оешмасы оешты. Сез күбегез аларны күргәнсез, алар белән элемтәгә кереп, алар бәлки сезгә аңлатып бирерләр дә, ничегрәк татар сыйныфларын уздырып була. Һәм шуның буенча мин сездән үтенәм, сездән сорыйм, бәлки безгә татар оешмалары җитәкчеләре өчен шундый укулар уздырырга, ничегрәк татар сыйныфын оештырып була. Нижневартовск мисалы, әлбәттә, ул безнең бик сөендерә торган мисал. Айрат безнең форумдан бюросына, шурасына кергән кеше, ул шулай балалар бакчасында булдырган кеше. Балалар бакчасы мисалы инде ул әлбәттә менә Казанда да сөендерә, безнең шәхси садиклар барлыкка килә башлады. Анда сабыйлар үзәге, ябалак үзәге, балалар бакчасы. Әмма ул шәхси генә. Менә дәүләт ягыннан булган садикларыбыз әле кызганыч, анда проблемалар бар. Ничегрәк итеп тулы рәвештә татар телендә укыту. Бу аерым сорау, әлбәттә. Шуңа күрә, дуслар, ата-аналар комитеты белән элемтәгә керегез, без сезнең белән элемтәгә керербез, һәм бергәләп без бу проблемага алынырга тиешбез. Безнең буыныбызның җилкәсенә иң беренче менә бу проблема ятырга тиеш. Татар сыйныфларын оештыру. Анарсын безнең вакыт инде чикле, гафу итегез, күп моның буенча уйлар, күп концепциялар инде булдырылды. Ярыймы киләсе слайдлар. Безнең үзебезнең татар мәктәбе үсеше буенча инде концепция булдырылды. Мин ансын сөйләмим дә, бары тик слайдларны күрсәтеп була. Безнең билингваль программаларда эшләргә мөмкин. Әле билингваль нигездә укыта торган әле методикларыбыз башлангыч этапта гына, аңа да алынырга мөмкин, һәм без шуның өстендә эшлибез. Һәм шундый сезгә мөрәҗәгать яшьләр, монда укытучылар бармы безнең? Татарстаннан укытучылар бармы? Кулларыгызны күтәрегез әле. Менә күпме укытучылар. Чынлап дигәндә, бу безнең кадровый резерв, һәм менә бу кадровый резерв нигезендә Казаныбызда, iri шәһәрләрдә көчле татар, конкурентлы татар мәктәбен оештырып була. Менә Тимур Сөләйманов белән дә күптән без шуның буенча сөйләшәбез. Алар сәләттә дә идея бар бит, шундый көчле татар, конкурентлы татар мәктәбен булдырып. Анарсын безнең Мөфтият Субханалла тарафыннан татар кызлар мәктәбе оеша. Иншалла, алга таба бит егетләр мәктәбе дә, татар телендә егетләр мәктәбе дә оешыр дигән өметтә яшибез.
Һәм инде мәктәп дигәндә соңгы фикерем безнең бар ресурсларыбыз бар. Безнең укытучыларыбыз бар, хәтта директор буларлык кешеләр дә бар. Җитәкче тәҗрибәсен алган кешеләребез дә бар. Бары тик ихтияр кирәк һәм сезнең хәйрдагыгыз дәүләт тарафыннан мөмкинлекләр ачу гына кирәк. Һәм икенче әйбер инде ачык университет турында 1 минут рөхсәт итсәгез, мин шулай ук сөйләп китермен. Безнең ачык университет идеясе бар. Әйтеп киткәнебезчә, бу ниндер колонналы зур биналы университет түгел. Киләсе слайдлар, ярым анда ачык университет дигән слайдлар бар, безнең 30-нчы слайд. Һәм анда ачык университет дигәндә безнең 3 төп юнәлеш бар. Беренчесе ул университет башка татар телендә югары белем бирә торган вузлар өчен бер методик үзәк була ала. Безнең әле татар телендә белем бирүче югары уку йортлары әле сакланып калган. Төзелеш университетында уйлап карагыз, төзүчеләрне әле татар телендә әзерлиләр, әмма ул югала бара. Энтузиастлар гына калды, кызганыч. Күптән түгел генә авыл хуҗалыгы университетында, ветеринар университетында, ветеринар академиясында, КХТИда әле безнең татар телендә укыта торган төркемнәребез бар иде. Кызганыч, алар ягыла бара. Һәм бары тик энтузиастлар җилкәсендә генә ул булырга тиеш түгел, аларны куәтли торган бер методик үзәк булырга тиеш. Һәм ул ачык университет кысаларында эшли ала. Һәм сез күрәсез, монда программаларның аталышы бар рус телендә. Без мондый программаларны хәзер укыта алабыз. Безнең шулай укыта алырлык кадрларыбыз бар. Алар шундый 1-2 айлык курс рәвешендә укыта алабыз кысаларны. Онлайн рәвештә укыта алабыз. Һәм шулай безнең хыялыбыз киләчәк 1-2 елдан соң хәтта магистрлык программаларында ачык була. Альфред Бустанов профессор безнең университеттан Петербург университетынан утыра, аның күптәнге хыялы инде бу. Безнең кадрлар бар моның өчен. Татар телендә исламоведение юнәлешендә оештырып була. Магистрлык программаларын оештырып була. Этнокультурный менеджмент, этномәдәни менеджмент юнәлешендә дә магистрлык программаларын татар телендә яки татар теле, рус теле, инглиз телендә кушып шундый билингваль, трилингваль программаларын оештырып була. Әгәр дә без моңа алынып эшләсәк, миңа калса, без 2050 ел турында сөйлибез. 2050 елда нинди генә вазгыять булмасын, әгәр дә мәктәпбез һәм университетыбыз эшләп килсә, иншалла безнең милләтебез сакланып кына калмас, үсә дә барыр. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Айрат. Чыннан да бик кызык булып тоелды миңа, аеруча ачык университет проекты турында. Һәм инде Айрат Альфред абый турында сөйләп китте. Минем дә ачык университет турында берничә фикер ишетеп китәсем килә. Сезнеке дә шулайдыр мөгаен. Альфред ай, сезгә менә сорау шушы проект турында 1-2 сүзләп кенә нидер комментарийлар бирә аласызмы? Бисмилlah. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм дин һәм милләт кардәшләребез. Менә без монда җыелышып утырабыз инде төрле төбәкләрдән, Казаннан, Татарстаннан. Татарның киләчәге, кайчан киләчәк? Бу сорау бик кызык. Минемчә, Татарның киләчәге ул безнең җумһуриятебез. Татарстан Республикасы татар милләтенең киләчәге. Бу инде беренче шундый менә минем нигезле шундый төп фикер. Икенче фикерем Татарстан Республикасының киләчәге һәм аның булуы. Бик нык Татар университетының булуы белән бәйле. Әгәр дә без хәзер менә бөтен бездә булган, яшьләребездә булган һәм кенрәк булган кешеләрдә булган көчләребезне җыйсак, Татар университетны барлыкка китерсәк, димәк безнең җумһуриятебезнең киләчәге бар.
һәм татар милләтенең киләчәге бар. Бу өч әйбер бик нык бәйләнештә, әгәр дә уйлап карасаң. Чөнки менә Айрат менә бу кыска гына чыгышта бөтен нәрсәне сөйләп бетерә алмады. Татар университетының мәгънәсе, аның миссиясе, аның рухы ул күпкә киңрәк. Ул мәктәп генә түгел. Ул безнең җумһуриятебезнең идеологияны барлыкка китерә торган шундый оешма. Ул безнең рухыбызны үстерә торган урын. Ул менә шундый точка сборки безнең җумһуриятебезнең барлыкка китерә торган һәм саклый торган, яклый торган оешма. Кем нәрсә генә әйтмәсен. Бу хак, бу шулай. Безнең университеттың булмавы да бик күп нәрсә турында сөйли. Шуңа күрә менә Айрат та әйтеп китте. Хәзерге вакытта, менә хәзер безнең кешеләребез бар. Хәзер ук без университетны аша алабыз. Акча гына җитми һәм хөкүмәт тарафыннан сүз җитми. Ул кун фаякын. Аллаһ Тәгалә өчен бөтен нәрсә җиңел. Ул әйтә, була. Татар университеты була, татар җумһурияты була, татар милләте була. Ул Аллаһ Тәгаләнең кулында, аннан соң безнең кулыбызда. Без аны оештыра алабыз, сезнең ярдәмегез белән. Сез аны бик таныклап, аңларга тиешсез. Бу бик җитди мәсьәлә. Чөнки безнең әле хәзер көчебез бар. Иртәгә Аллаһу Аллаһ билгесез ул. Нәрсә иртәгә булыр? Безгә бик көчле басым бара. Һәм менә безнең өчен шундый уя булырга тиеш. Безнең университетыбыз безнең менә шушындый югары белем бирү, югары белемне тарату һәм татар милләтенең идеологиясын көчләп итеп тарату бөтен төбәкләргә, аңлату җиңелчә. Ул инде менә университетның төбрүше. Ул күпкә менә фәлсәфи ягыннан, сияси ягыннан күпкә менә аның мәгънәсе һәм аның әһәмияте киңрәк. Менә шушы фикерне мин сезнең башларыгызга ничектер менә җиткерәсем килгән иде. Шуны онытмас идек. Шуны менә ничектер менә бу фикерне, бу проектны, бу университетны булдырып, шуңа ышанып яшәр идек без. Рәхмәт. Рахмәт. Мәгариф тематикасын кыскача гына сөйләп киттек. Әлбәттә, ул тематика киңрәк, анда сәгатьләр буе сөйләшеп була. Тик вакыт кысан һәм инде без киләсе бүлеккә күчәбез. Ул да булса мәдәният үсеше, киләчәк татар мәдәнияте ничек булырга тиеш. Һәм инде шушы тематикага багышлап чыгышны биюче, хореограф, Алтын битлек театры премиясе лауреаты Нурбек Равит улы Батуллага тапшырабыз. Көчле алкышлар. Сәлам. Мин әзрәк мондағы җитдилекне ватырга булдым. Чөнки артык җитди булырга ярамый миңа калса. Һәм сәнгать шул балансны тудырырга тиеш минемчә. Чөнки ирония ул акыл билгесе. Үзеңә карата ирония ул зирәклек, ягъни мудрость билгесе дип әйткән бер зирәк акыл иясе. Шуңа ышанырга тәкъдим итәм мин. Һәм сәнгать шул баланс ролен үтәргә тиештер дип уйлыйм. Артык җитдилеккә чумып, кашларны җыерылып, киеренкелеккә бирелсәк, без аннан соң алга таба үсә алмабыз дип уйлыйм. Шуңа күрә безгә әзрәк иркенәергә булыша дип уйлыйм мин. Һәм сәнгатьнең бу очракта миссиясе бик зур дип уйлыйм. Һәм ул безнең аңыбызны, акылыбызны киңәйтә. Һәрбер ситуациягә әз генә бу яктан да барырга, әз генә бу яктан да барырга, әз генә өстән, астан, төрле яклардан карарга ярдәм итә дип уйлыйм. Һәм менә заманында бит инде театр кирәк түгел дигән сүзләр дә ишетелде.
ишетелгән, мин үзем ишетмәдем, инде Тукай заманында яшәмәдем мин. Ул заманда менә татар театрының барлыкка килгән вакытта андый сүзләр дә булгандыр, ләкин менә бүген театр ул безнең ничектер миллилекнең инде үз аңның бер утравы булып тора. Һәм шундый утраулар күбәйсен иде. Аңлыйсызмы? Шундый утраулар күбәйсен иде. Андый утраулар күбәйсә, аннан соң шул утраулар арасында тагы берсе дөнья күләм дәрәҗәгә менә тәбрис тә сөйләде. Безнең теләгебез, безнең хыялыбыз шундый. Үз арабызда гына менә хәзер монда театр күрсәтеп, көлешеп, аннан соң барып чәй эчеп, форумны матур гына тәмамлый алабыз. Юк, безнең дөнья күләм дәрәҗәгә чыгасыбыз килә. Шулай бит? Шуңа күрә монда безгә кыюлык кирәк. Миңа калса кыюлык кирәк. Миңа калса үзеңә көлеп карый белергә кирәк. Үзеңнең милләтеңә, рәхмәт, милләтеңә, үзеңә көлеп карый белергә кирәк. Артык җитди булырга да ярамый минемчә. Чөнки юмор ул шундый бер җиңеллек һәм акыл һәм зирәклек бирә дип уйлыйм. Тагы нәрсә әйтергә кирәк. Тагы нәрсә. Кыю булык, дуслар, кыю булык. Әйдәгез бер кичкенә генә күнегү, бер кичкенә генә күнегү. Без шундый эш кешеләре. Аңлыйсызмы? Минем хәзер 20 минуттан репетиция башлана. Һәм минемчә мин ул репетициядә ул милләткә күбрәк эшлимдер, тоела миңа. Мин эшлим, мин тырышам, мин бәлки ялгышамдыр. Аннан соң киләчәк күрсәтер. Ләкин без эзлибез, без ялгышабыз. Алга таба барырга кирәк. Чөнки элеккегә бәйләнеп ятсак, ул теге койрыкка таш бәйләгән кебек. Шулаймы? Әзгенә монда ниндидер шар да бәйләргә кирәк. Әзгенә ышырга да кирәк, күккә таба. Әйдәгез, басыгыз әле. 5 минут. 5 минут түгел, Алла сакласын. Юк, 3 минут. Юк, 3 минут да күп. 2 минут, ярыймы? 2 минут. Менә шундый бу галимнәр әйтүенчә, монда да сөйләп буламы? Менә иркен куллар кирәк. Бу галимнәр сүзе минем сүз түгел, миннән акыллырак кешеләр тән теле бар икәнен өйрәнәләр. Аңлыйсызмы? Тәннең теле бар. Менә без тел турында кайгырабыз, шулаймы? Телебез югала дип. Һәм ул шулайдыр. Без телнең югалуының шаһитләридер бәлки. Ләкин аны югалтмас өчен без үзебезгә тагы да зуррак максат куярга тиеш. Менә шуны әйтәсем килгән иде. Әгәр дә без тел саклап куярга дигән максат булса, ул бик зур максат әлбәттә. Без аның яртысын бик җиңел үтәчәкбез. Ә максатны тагы да зуррак итеп куйсак, ул тагы да җиңелрәк үтәчәк ул юл. Мин менә кем нинди тәкъдим бирә, тагы да зуррак нинди максат була ала, телне саклаудан, милләтне саклаудан. Башка милләтләргә нишләрде? Үрнәк бирергә. Марсны? Космосны сакларга. Ярый, максатлар зур булалар, име, хакыйкатьне аңларга, үзеңне өйрәнергә, яки курку хисен җиңәргә, яки иман табырга, шиксез иман табырга. Ул зур максатлар күп, һәрбер кеше үзенә сайласын. Мин менә бер шундый илһамландыра торган күнегү генә күрсәтәм. Менә тән теле дә бар. Тел телендә өйрәнсәк, ул безгә ярдәм итә. Чөнки тән кай вакытта ул авырта, безгә комашаулый, киресенчә ул ярдәм итә. Менә әйдәгез, карагыз. Әзгенә аякларны киңәйтеп басыгыз. Өстәл булыш гына. Чөнки мин аякларны тотып тор. Киңәйтеп басабыз һәм кулларыбызны өскә җәябез. Киңәйсен тәнебез. Иркенәйсен. Һәм елмайбыз. Бармаклар üskə. Білесізмі, менә мен сөйлей тұрам, сіз шулай басып тұрып, мен де басып тұрып. Тимур, машалла. Менә галимнәр кан үрнәге алалар, шулай тұрып басып тұрғанша. Андан соң кеше 2 минут менә шушы позада басып тора, яңадан кан үрнәге алалар. Һәм анда бөтенләй инде башка төзелеш. Анда ниндидер матдәләр, сиңа илһам бирә торган, сиңа көч, куәтләр бирә торган матдәләр арта икән. Һәм мин моңа ышанам. Һәм мин шулай басып торам дөресен. Пальцы свободно, пляжка часа, пляжка тоже, пляжка Әкрен менә утырыгыз, ләкин үзегезне менә шулай иркен итеп хис итеп калыгыз, ярыймы? Әйдәгез иркенәеп яшик. Әйдәгез тирән итеп сулыш алып, елмаеп яшик. Бер-беребезне өйрәник, үзебезне өйрәник.
Шул да булыр зур максат. Аннан соң инде телне саклау, милләтне саклау ул инде автоматически булачак дип уйлыйм. Һәм монда театрның роле бик зур. Сез ясагыз театр. Без күрсәттек бер кичкенә генә үрнәк. Менә безгә алтын битлек бирделәр. Мин аны үземнең шәхси бүләгем дип санамыйм, Алла сакласын. Ул безнең барыбызның бүләгебез. Казанның бүләге, татар халкының бүләге, кешелекнең бүләге. Мин тәкъдим иткән ясагыз. Без ул спектакльне ясаганда әллә нинди зур акчалар да тотмадык. Ул бер тиенсез куелган спектакль дип әйтсәк тә була. Бары тик кыюлык кирәк. Бары тик фикер кирәк. Бары тик гыйрфан кирәк. Гыйрфан ул белем дигән сүз. Аңлыйсызмы? Һәм шул белемгә тугры булырга кыюлык кирәк. Мен аның серен ачтым. Бер кешегә дә сөйләмәгез. Бу моны интернетка чыгармагыз. Бу сер булып калсын. Юк, инде әлбәттә безгә ачылырга кирәк. Бүтән белгән белемне таратырга кирәк. Булган белемне җыярга кирәк. Тагы нәрсә әйтәсең бар иде? Ярар, интернет сезгә ярдәм итер. Бик күп яңа төрле формалар. Тагы бер генә фикер. Уңай фикер йөртү, ягъни позитив фикер йөртү дип әйтим инде мин аны. Уңай фикер йөртик. Менә кайберәүләребез әйтә, татар милләтендә драматурглар юк. Табигать, Аллаһ Тәгалә драматурглар бирми. Моңа мин уңай карарга тәкъдим итәм. Постдраматический театр заманы хәзер. Ягъни драмасыз театр. Театрның үзәген тәшкил итә ала шигырь, яки Коръәннән бер сүрә, яки берәр шамаил, яки берәр фикер. Алыгыз эшләгез. Драматургның, Аллаһ Тәгаләнең драматург биргән көтмәгез, бәлки булмастыр да ул. Бәлки синдер ул драматург. Яки бар башка вербатим дигән театр. Вербатим театрын алыгыз, түзегез. Менә сез туташ. Алыгыз үзегезнең төбәгегездә вербатим ясагыз. Ул беләсезме нәрсә? Белмәсәгез Google-дан кирип карагыз. Вербатим ул урамда йөрисең кешеләрнең сүзләрен яздырып. Һәм шул тәшкил итә пьесаның үзәген. Тагы бар физический театр. Театрларның төре бик күп. Камал театрындагы гына түгел. Камал театрында булмаган театр кирәк безгә. Камал театры бар инде, Аллага шөкер. Ул яхшы утрау. Анда һәр вакыт килеп, ниндидер җылылык, милли аһәң, милли тел, безнең телебезне ишетә алабыз. Хәзер безгә кирәк кыю, телепроектлар кирәк. Аңлашылдымы? Юк инде, бу бик акыллы кешеләр җыелган инде. Сез мондамы? Әйдә, әзгенә алкышлап алыгыз инде, әйдәгез, бу бит яшьләр форумы, нәрсә буласыз инде. Сез мондамы? Телепроектлар ясыйсызмы? Үзегезгә көлеп карыйсызмы? Кыю буласызмы? Әйдәгез бергә, без кыю, без кыю, без кыю, без Сез кыюмы? Без ярый җәмәгать, ачуланмагыз, киттем репетициягә. Рәхмәт, Турдак, 7-нче гасырны истә калдырачаклар дип үтәнәм. Проектлар турында күп әйтелде. Һәм аеруча Мәскәү төбәгеннән безнең бу форумга иң күп делегатлар килгән төбәк булып санала. Һәм инде шуның өчен сәхнәгә проектларның эшчәнлеге турында, үсеше турында Мәскәү өлкәсе Бердәмлек яшьләр клубы кураторы Римма Гыйльмагаян кызы Гомәрованы чакырабыз. Көчле алкышлар белән. Барыгызга да сәлам. Хәерле көн, хәерле кич. Тышта нәрсә икәнен дә белмим инде. Минем докладның темасы яшьләр эшчәнлеге буенча реформалар. Төбәкләрдә күбегез беләсездер инде, барысында да дип әйтә алмыйм, күпчелегендә бер үк төрле эшчәнлек бара. Алар бер-берсеннән бик аерылмый. Дөресен, тагын да дөресрәген әйткәндә, алар 10 ел элек ничек булсалар, һаман да шул ук дәрәҗәдә. Күпчелеге зурлар проектларын, автономиялар эшчәнлеген кабатлый һәм шул эшчәнлекне ничектер үстерер, алга үткәрер өчен ниндидер үзгәрешләр кирәклеге былай да билгеле, былай да ачык дип уйлыйм. Шуңа күрә минем берничә
фикрем бар. Дөресен әйткәндә, анда 5 фикер барысы. Шуларның 5-сен дә тыңлап китәрсез дип уйлыйм. Һәм тезислап әйтеп чыга. Беренче пункт, беренче тәкъдим ул төп тәкъдим ителгән формат. Формат проектлар эшчәнлеге форматы. То есть проект итеп эшләп, ниндидер югары дәрәҗәгә чыгу, проект итеп яклап, аны прям яңа әзер пакетлы проект итеп ясалган продукт дәрәҗәсенә күтәрү. Мин бу проектларга мисал итеп, уңышлы эшчәнлек буенча китерә алам Мәскәү проектларын. Анда безнең ел сайын уздырыла торган хәзер традициягә кергән хәрәкәт проектлар конкурсы бар. Ул үзешчән Мәскәүдә үзе башланып китте. Шулай ук Мәскәүдә уңышлы гына эшли иде безнең Табышмак дигән шәһәр буенча уздырыла торган квест. Ул Мәскәүнең ниндидер бер районын алып, шуның буенча ниндидер татарлар тарихына бәйле булган темага багышлана иде. Шулай үрнәк итеп китерә алам Санкт-Петербургны. Аларның менә бүген дә күргәнсездер, Татар уку дигән зур матур проектлары бар. Казанны әйтеп торасыз да юк, монда акыл фабрикасы, печән базары, гыйлем проекты. Безнең Мәскәү өлкәсендә Татар Speaking Club дигән сөйләшү клубы бар. Шулай ук Урман күле яшьләр форумы. Менә шундый проектларны тәкъдим итә алам һәм башка делегацияларны да, башка төбәкләрне дә үзләренең эшчәнлеген нәкъ проект эшчәнлегенә таба юнәлтергә чакырам. Бусы беренче тәкъдим булды. Икенче тәкъдим бу бөтен өлкәләргә дә, шулай ук җитәкчеләргә дә кагыладыр, активистларга проектлар фондын яки грантлар системасын булдыру. Бу ниндидер тәкъдим ителгән булачак проектларга матди яктан ярдәм итү яки инде хәзерге вакытта эшләп килә торган уңышлы проектларның иң яхшысына, иң сыйфатлысына ниндидер приз яки грант тапшыру. Шулай итеп, активистларның җәмәгать эшчәнлекләренең мотивациясын үстерү максатында. Өченче тәкъдим минем хәзерге вакытта иң актуаль булган сорауларга кагыла. Бу сорау күпләрне борчый торгандыр, чөнки башка төбәкләрдә генә түгел, Татарстанда да хәзер татар теленең авыр чаклары, аны әйтеп китмәй мөмкин түгел. Шуңа күрә без дә яшьләр дә моңа үзебезнең ниндидер өлешебезне, кешебезне татар телен үстерүгә, аны кулланышны арттыруга кертә алабыз. Мәсәлән, без Казанга кайткач, biz бит инде Казанны шундый зур татар башкаласы мәркәзе дип кабул итәбез. Ләкин мин хәтта үземнең делегатларымнан да ишетәм, татар телендә сөйләшүчеләр Казанда бик сирәк. Монда үзеңне татар мөхитендә дип сизү өчен бик нык тырышырга, ул татар телен бик тырышып эзләргә кирәк урамнан. Минем тәкъдимем буенча Казанда гына түгел, Татарстанда, төрле шәһәрләрдә, авылларда менә шундый татар теленең кулланышын арттыру буенча шундый максатта интернет армия булдырырга кирәк. Мәсәлән, сез күрәсез икән, ниндидер күрсәткечләрне, элмә такталарны, алар рус телендә генә, яки татар теле юк, яки татар теле дөрес түгел икән, сез аларны профильле органнарга хат язып тапшыра аласыз. Чөнки бу эш тикшерелергә тиеш, алар барысы да ике дәүләт телендә язылырга тиеш. Мин, мәсәлән, татар теленең куллануы буенча үрнәк итеп китерә алам Татарстан районнарыннан Актаныш районын, Мөслим, Әднә, Балташ районнарын, башка районнарда, шушы Казанда, Елга бортында, мәсәлән, мин татар теленең кулланышын бөтенләй күрмим. Шуңа күрә сезнең барыгызны да шушы хатталар эзләү, татарсызлыкны эзләү буенча зур бер акциягә кушылырга чакырам. Ул акция инде бүгенге көндә туган әйбер түгел, ул күптән бара. Хатасыз хэштегы белән сез аны интернетта да урнаштыра аласыз. Менә шундый тәкъдим татар телен яклау буенча. Тагын бер кат аңлатыгыз, без нәрсә эшләргә тиешбез. Сез, Василий урамга чыгасыз, урам исеме язылган тактада татар теле юк.
сіз яза аласыз мэрияға, администрацияға, муниципалитет органнарға хат, һәм алар бу мөрәҗәгатьне тикшерергә тиешләр. Казанда белмим, Мәскәүдә Добродел дигән мәсәлән ни бар, кушымта бар. Һәм шәһәрдә ниндидер тәртипсезлек күрсә, гражданин шуның буенча мөрәҗәгать итә дә, аны тикшерергә һәм ниндидер чара күрергә тиешләр. Дәүләт телен куллану буенча мин дә андый чара күрүне бик кулай дип саныйм. Һәм 4нче тәкъдим, мин дә хөрмәт кылышам чыгышны. Үзебезнең шушы эшчәнлектә, проектларда яңа форматларны үзләштерү. Үзебезнең Казанда гына кайнау түгел, үзебезнең Шулпада гына. Дөнья күләм танылган ниндидер форматларны үзләштерү, белешү һәм аларны татарчалаштыру. Үзебезнең оешмалар эшчәнлегендә, проектларда шуны куллану һәм бу безнең проектны гына түгел, проектны оештыручыларның да үзаңын күтәрә, ул аларны ничектер мобильләштерә, тәбриз итеп үткән дөнья күләм дәрәҗәгә чыгу, ничектер якыная башлый. Һәм шушында ук әйтеп үтәсем килә, безгә инде күптән шәй шу форматыннан китәргә кирәк. Бөтен оешмалардан да эшчәнлек турында сорый башласам, сүз башлана, без җыелабыз, шәй эчәбез, сөйләшәбез. Ул формат инде үсәргә кирәк, еллап артта калган форматтан. Шуңа күрә мин тәкъдим итәм һәрбер катнашучыны, һәрбер активистны шәхси яктан үстерә торган проектлар, интеллектуаль проектлар, мәдәни проектлар һәм ул катнашучылар, оешманың әгъзалары шәхс буларак үскән саен, оешма үзе дә үсә, ул дәрәҗәсе күтәрелә. Активистларның мотивациясе арта һәм талантлы иҗади кешеләр бу проектка оешма тирәсенә җыела башлый, якынрак килә. Шуңа күрә бу активистлар өчен дә, оешма әгъзалары өчен дә, бу төбәктә яшәүчеләр өчен дә бик файдалы. Һәм анда әгъзалар алга таба үсә барган саен, шул төбәктә яшәүчеләрнең аң дәрәҗәсе, мәдәни дәрәҗәсе шулай ук үсә бара. Бу шундый тәкъдим. Яңа форматлар үзләштерү, шәй эчүдән китү һәм дөнья күләм танылган форматларны үзләштерү. Вот. Һәм 5нче тәкъдим. Аннары бит татар халкында шәй эчү дигән нәрсә шәргачтан уже кайтып китәргә дә кирәк. Мин бик яратып үтермим шәй эчү гадәте татарныкы дигәнне. Чөнки татарлар шәй эчү белән генә танылмаган, алар бик мәгърифәтле, акыллы, мәдәни яктан көчле булулары белән танылган. Мәсәлән, 20нче гасырга хәтле күпчелек татарлар кимендә ишетеп белгәннәр. Бердә тарихта шәй эчәргә яраталар дип күреп калмаганнар. Шуңа күрә миндә нәкъ менә мәдәни яктан, интеллектуаль яктан үстерә торган проектлар булдыруны тәкъдим итәм. Һәм соңгысы, 5нчесе, бу бигрәк тә җитәкчеләргә кагыла торгандыр инде. Шушы оешма җитәкчеләрен, активистларын шулай үстерү, интеллектуаль яктан да лидерлык сыйфатлары буенча да үстерү өчен кимендә елга бер оештырыла торган, уздырыла торган мәктәпләр булдыру, укулар булдыру, ул теге квалификацияны үстерә торган курслар кебек һәр даим булырга тиеш, периодик рәвештә. Бу әйбер хәзерге вакытта Идел яшьләр үзәгенең лидерлар мәктәбе форматына ошаган, ләкин моны ничектер класслырак, масштаблырак итәргә һәм шулай ук нәкъ менә проектлар эшчәнлеге буенча укулар, махсус мәктәп оештырырга кирәк. Васил Гаязович, бу сезнең ярдәмнән башка булмыйдыр, чөнки монда ярдәм, конгрессның ярдәме бик нык кирәк. Мин нәкъ менә шушы укулар оештыруны тәкъдим итәм, чөнки шул ук лидерларга, аларның үзләренә ниндидер үгет нәсихат, фатиха җитми, ниндидер куәтләү җитми, һәм кайвакытта грантлар алу буенча да администрация эшләшү буенча да. Шуңа күрә бүгенге форумның резолюциясына без язарбыз һәм иң мөһиме менә бу лидерлар дигәндә
ул хактан да лидерлар булырга тиеш. Безне монда сон буенча түгел, без сифат буенча эшләргә тиешбез. Иң башта бер-беребезгә утырып мәгънәне аңларга кирәк. Нәрсә сөйләшәбез, кайсы сөйләшәбез, кайда барабыз, Казандамы, Мәскәүдәме, Питердәме, академиядәме, һәм хактанда без менә бергә җыелырга тиешбез, өйрәнергә тиешбез, һәм кайтып инде эшне күрсәтергә, өйрәнергә һәм белергә. Без әйтәбез икенче баскыч турында. Дөрес, хуплыйбыз. Хуплыйбыз. Рәхмәт бик зур. Барыгызга да игътибарыгыз өчен рәхмәт. Минем тагын бер соравым бар иде. Кире кайтасым килә иде менә бу ике телдә язу буенча. Монда бит инде ничек, менә ике кеше, бер карый кеше урамда яткан теге суга инде кемдер күрә пычрак, кемдер күрә кояшның кире кайтуына ләззәт таба. Әле без менә күптән түгел генә кайтты Чебоксарда, анда безнең булды быел федераль Сабантуй, шәһәр Сабантуйлары. Шундый матур итеп күп сонлы халык белән үткәрдек. Минем бу сорау һәр вакытта да борчу иде. Һәм мин Чебоксарга килгәч, иң беренче киттем урамнар буенча. Һәм карыйм теге автобус туктанышларында кайбер җирдә ике телдә язылган, кайбер җирдә бер генә телдә. Мәктәпләргә керәм, дәүләт учреждениеләренә керәм, һәм кайда ике телдә язылган, үземнең фотоаппаратка төшереп, аны күрсәтәм кешегә, карагыз дип. Шуңа күрә монда бөтен дөньяда килеп, хәзер Казан буенча урыс телен генә эзләтсәк, андый урыннар күптер инде, әйме? Безнең бит төп мөнәсәбәт татар телен күрсәтү өчен. Шуңа күрә мин монда икенче тәкъдим ясар идем. Әгәр дә бу фактанда шундый фикер һәм эш кирәк икән, әйдәгез әле, бөтенебездә Казан буенча алар күп. Автобус утырышларымы, йорт номерлары күрсәтү, шушы ике телдәсен табып, аны Инстаграмга куеп, горурланып әйтергә кирәк. Менә без һәр вакытта да яхшыны күрсәтеп, аңа таянып, горурландырырга. Аның фонында бүтәннәргә уят булып, тиз генә кире ясарга кирәк. Шуңа күрә шул ук фикер, ләкин икенче яктан горурландыра торган, ялтыра торган түгел, горурландыра торган. Шушы горурлыктан бүтәннәргә бәлки генә уят булсын. Бу минем теләк. Рәхмәт. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Римма. Без инде дәвам итәбез. Вакыт безнең бетә бара. Дәвам итеп безнең тел мәсьәләсе, ул безнең гаиләдән башлана. Һәм инде татар гаиләсе ничек булырга тиеш икән дигән сорауларга без Илдар һәм Айгөл Аюповлар гаиләсен шушы сәхнәгә чакырмакчы, көчле алкышларыгызга. Biz Ayupovlar гаиләсе булабыз. Мин үзем Казаннан, икенче татар гимназиясендә белем алдым. Илдар Түбән Камадан. Ул рус лицейында укыган. Мин үзем укытучы, Илдар дизайнер, теория студиясе җитәкчесе. Безнең 3 кечкенә улыбыз бар: Нурбулат, Нариман һәм Искәндәр. Безнең бүгенге максатыбыз үзебезнең гаиләбездә туган проектлар белән таныштыру һәм шундан соң икенче өлешендә без татар гаиләсе турында бераз сөйләп китеп, нәрсә татар гаиләсе дигән темага сөйләшәбез килә. Димәк, безнең беренче улыбыз Нурбулат 2012 елда туды. Һәм менә балабыз туганчы, мин аның белән ничек шөгыльләнергә, ничек үстерергә, ничек тәрбияләргә дигән сорау туды. Һәм татар фольклоры китапларын барлап чыктым. Алар күбесе бик иске икән, китапханәләрдә генә табып була аларны. Һәм менә шуларны киңрәк аудитория белән бүлешү өчен мин ВКонтакте социаль сетьләрендә Үчтики дигән төркем ачып җибәрдем. Менә һәм шул уеннарны, бармак уйнаш, балалар өчен шигырьләрне шунда урнаштыра башладым. Һәм видеоны уйнатырга кирәкми баха? Әйтергә кирәк, татар әниләре бу төркемне үз иттеләр. Һәм менә соңгы арада күбрәк Instagram шәкелләрендә видео формат, кыска гына видеолар рәвешендә шул бармак уеннарын таныштырып өйрәтеп барам. Без безнең студия видео белән шөгыльләнгәч, без менә Үчтики проектында кыска видеолар ясадык. Мәсәлән, Алифба дигән проект өчен. Менә аны әзерләп карап алсак, карап була икән. Менә шундыйрак видеолар. Хорошо, второй. Ну, тавышсыз булсын.
мында минем тавыш алма дип әйтә. Бу кичкенә балалар өчен 2-3 яшьлек, 1 яшьлек мында абый дип әйтә минем тавыш. Ат. Абый атка атланган һәм матур музыка мында. Аю. Ну, я шул рәвештә бара, рәхмәт. Киләсе слайд. Һәм менә шул иштеки төркемнәрендә әниләр, әтиләр сорый башлады. Сез менә шул шигырьләрне, шул әкиятләрне китап рәвешендә чыгардыгызмы, әле чыгарырга планлаштырасызмы дигән комментарийлар, сораулар күбәйде. Һәм табигый рәвештә без шул әсәрләрне, бармак уеннарын китап буларак та чыгарырга булдык. Һәм иң беренче китабым менә «Үчтеки» дигән китапны шул исемдә Юлбасман нәшрияты, Казан нәшрияты чыгарырга тәкъдим итте. Монда иң әниләр өчен бармак уеннары, аның көн тәртибе буенча төркемләп бирелгән. Шуннан соң инде Илдар белән һәм теория студиясе белән без бер-бер генә татар хәрефләре турындагы шигъри әкият хәрефләр йокы илендә, аннары менә Аю җиләге дигән Слайдталар бар. Слайдсагыз. Аю җиләге дигән әкиятне бастырдык. Һәм менә типографиядан гына алдык. Ул Искәндәр, Йолдыз Кети һәм башкалар дигән татарча комикс балалар өчен. Там бер. Менә монда китап чыкты бүген. Әйе. Алмады. Пишән базарында сатылган була. Әйе, Пишән базарында булачак. Шулай менә без татар теле дәреслеге бу проекты белән шөгыльләнәбез мин умыр белән. Һәм шул проектларында Айгөл белән бергә менә җырлар яздык. Җырлар ул бик актуаль әйбер. YouTube-та балаларыбыз булса, YouTube карап җырларны карыйдыр. Менә татар җырлары булмады. Шуңа күрә без татар җырларын Айгөл сүзләрен язды, Ләйсән Асхатова кейін шуларны яздырып, матур-матур җырлар ясадык. Келесі слайдта аның мисалы бар. Безнең тавыш җырлаймы? Ну, алайса тыңлабыз. Юк, мин җырламыйм. Һәм Нәрсә? Әйе, келесі слайд. Шулай мин үзлектән берничә ел элек әлбәттә дигән проектны башлап җибәрдем. Биредә фән белгечләре, галимнәрнең кыска гына видео лекциялары урнаштырыла. Хәзер менә бу сайтта әлбәттә.ру дигән сайт. Анда йөзләп лекция урнаштырылган. Киләчәктә без аны үстерергә ният бар, тагын да күбрәк лекция булачак. Һәм bizning гаиләбездә туган берничә проектның мисалы, без алар коммерцияле проектлар түгел, бу үзлектән без шуннан ләззәт алабыз, шундый эштән, шундый әйберләрне яңа татарча контент тудырудан һәм шуның белән шөгыльләнәбез. Һәм чыгышның хәзер син әйтәсең. Чыгышның икенче ул татар гаиләсе нинди булырга дигәндә без тигендер миф-стереотип гаиләне күз алдында тотмыйбыз. Иң беренче чиратта ул біз балаларыбызның үзебезнең дә киң карашын аңлы һәм бәхетле булуын телибез. Һәм әгәр дә инде бала үзен һәм яратса һәм хөрмәт итсә, ул гаиләнең зуррак модели булган халкын да ярата һәм хөрмәт итә. Ягъни баланы безнеңчә ниндидер махсус милләтче үстерү кирәкми. Аны ирекле, үзен хөрмәт итә торган, үзен ярата торган кеше үстерергә кирәк. Һәм ул әлбәттә үз милләтен дә яратачак андый кеше. Һәм без балаларыбызны хәзерге психологиядә булган тенденциялар буенча үстерәбез. Алар барыгыз да беләсез инде, алар хәзер алар турында бик күп сөйлиләр. Мисал өчен бер генә мисал Тибеттә әйбер сайлаганда, кием сайлаганда без 3 яшьтән алып, 2 яшьтән алып балаларыбыз киемне үзләре сайлыйлар. Безгә ошамаса да без әйтәбез, бу ошамый дип. Ләкин барыбыз сатып алабыз, ошамаса да. Шуңа күрә бу инде баланың ирекле булуына бер мөһим адым.
яки мәсәлән кич белән китап укыганда балалар классик китапны укуын үзләре сайлыйлар. Biz әйдә белән хәзер шура белән укыйбыз дип бирмибез. Һәм кайбер проблемалар турында алар сез беләсез, ул беренче чиратта шул мөхит булмау проблемасы, ләкин нәүбәттә әйтеп китте, ниндидер утыраушыклар бар алар. Мәсәлән, Казанда да шул садылар, алар үзәге платформа оештырган чаралар, Печән базары җәдид команда, написательство ниндидер татар спектакльләре бар. Димәк, шул мөмкинлекләрдән без файдаланырга тырышабыз. Бала кайда да булса татар телен ишетсен, үз яшьтәшләре белән татар телендә аралашсын өчен мөмкинлекләрне эзлибез. Менә күптән күп мәсьәләләр. Мөхит хәзер юк. Тулаем, тулыканлы мөхит кызганыч юк. Ләкин менә шул, мәсәлән, Сәләт Биләр форумында балалар бераз татарчалар аралашып кайттылар. Һәм шуны әйтергә кирәк, мәсәлән, олыбыз Нурбулат 3 яшькә кадәр рус телен белмәйде, чөнки күбрәк гаиләдә аралашу татар телендә иде. Әмма 3 яшьтән соң социальләшә башлагачтын кызганыч рус теленә күчә башлады. Һәм бала килеп, нишләп Булат, Амина, Мадина минем татарча сөйләшмәй дип. Амина, Мадина нишләп яки мәсәлән шәһәрдә ана кибеттә кемдер аңа татарча дәрсе, бу әни бу кеше татарча белә бит, бу шундый шапкатып әйтеп куя иде. Монда шул фикер баланың уйлау теле ул дуслары белән аралашу теле. Чөнки сез бит гаиләдә инде татарча сөйләшсәгез, әлбәттә ул татар телен беләчәк, ләкин урамга чыккан чыга икән башка балалар белән рус телендә сөйләшә башлый икән, ул шул телдә сөйләшәчәк, ул аның төп теле булачак һәм ул аның уйлау теле булачак. Бу инде психологлар да әйткән әйбер инде хәзер. Бала башка дуслары белән аралашкан телдә уйлый. Шуңа күрә һәм бу проблеманың хәзер чишелеше дә әллә ни юк. Ләкин кайбер гаиләләрдә мин беләм, мәсәлән, улым мин русча аңламыйм, татарчаны сөйләш дип әйтәләр. Бәлки бу принцип шундый катгыйлык кайбер гаиләдә эшләдер, ләкин мәсәлән, мин улыма шулай әйтеп карагым бар. Аңарда ул киресенчә кире кагу, телгә карата искәрерәк мөнәсәбәт булдыра башлады. Шуңа күрә мин аннан тарттым һәм хәйләкәррәк булырга, ничектер баланы үзенә сиздермичә, уеннар аша, аны кызыксындырып, телгә мәхәббәт тудыру юлларын табырга тырыштым. Мәсәлән, шул кичә генә без Булгарга барып кайтып балалар белән, улым бар әле, кара нинди чәчәк, көтүче сумкасы, нишләп көтүче сумкасы икән ул, ничектер ниндидер кызыксындыру балада уен аша һәм бала психологиясына нигезләнеп шундый юллар уйларга кирәк. Бераз хәйләкәр булырга кирәк. Безне бит хәйләкәр дип атыйлар, димәк, шунда кушарга кирәк. Шул вакытта теге башка мәдәниятне, башка телләрне, халыкларны юкары итү безнеңчә дөрес түгел. Без балаларыбызга рус китаплары укыйбыз, русча сөйләшәбез, инглизчә фильмнар, анда телевизор карау, алар барысы да бар. Чөнки без шундый хәзер дөньяда яшибез, күп мультикультур дип атала торган дөньяда һәм башка халыкларга, мәдәнияткә нәфрәт тудыру ул бик бездә зур гына проблема һәм баланы бик тиз ала шул нәфрәтне һәм гомер буе аның белән бара. Безнеңчә бу дөрес түгел һәм башка мәдәниятләрне, милләт, башка телләрне дә белдерү кирәк, һичшиксез. Һәм гомумән алганда, менә минем аклап бетерәсебез килә, без проблемалар күп әлбәттә, бигрәк тә тел белән, башка әйберләр белән, татар гаилә проблемалары күп. Ләкин гел проблема дип яшәп булмый, ничектер теге Нурбәк әйтмешли, позитив карарга кирәк. Менә без мәсәлән ниндидер проектлар эшлибез, контент тудырабыз, шундан ләззәт табабыз һәм шуның белән яшибез, балалар безгә карый дип, бездән үрнәк бәлки алырлар дип яшибез. Рәхмәт. Көчле алкышлар бу гаиләгә, уйлап карагыз, бу иҗтимагый оешма түгел.
2 кеше һәм 3 балалы гаилә имә шуның хәтле күп эшләр эшлиләр. Афәрин аларга. Көчле алкышлар дуслар, безнең бу ачылыш кызганычка каршы вакыт тамамлана һәм безнең 3 чыгыш ясаучы калды. Без аларның икесен ул чит илләр тәҗрибәсе һәм авыл яшьләре белән эш тәҗрибәсен без форумның ябылышына калдырабыз аларның чыгышларын. Һәм инде хәзер сүзне соңгы чыгыш иттереп Җидепулат шәһәренең татар сәнгать мәктәбенең тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, кечкенә Апуш татар клубы җитәкчесе Диләнур Рамил кызы Ахунҗановага бирәбез көчле алкышлар. Хәер көннәр барыгызга да, хөрмәтле президиум, хөрмәтле дуслар. Мин үзем инде әйткәнчә Семипалат шәһәреннән, Җидепулат шәһәреннән килдем. Кулларыгызны күтәрегез әле. Кем ишеткәне бар Җидепулат шәһәре турында? Семипалатинск, Семей дип атала. Афәрин. Бу Казакъстаннан килгән делегатлар күтәрде кулны. Кемдер әйтер, Семипалатинск шәһәре ул атом тыш полигоны элекке. Кемдер әйтер, Семипалатинск ул Казакъстанның футбол ватаны, чөнки 100 ел элек татар егетләре ярыш командасын оештырып, шунда футбол спорт түрен ачып җибәрәләр дип әйтергә дә була. Кемдер әйтер, анда Семипалат шәһәрендә татар бистәсе бар. Татарстаннан, Башкортстаннан муллалар килеп, мәдрәсәләр оештырганнар, төзегәннәр һәм балаларга, татар балаларына гына түгел, казак балаларына, кыргыз балаларына дин белем биргәннәр. Мин үзем Шауда туып, Казанда үскән, укыган кеше һәм ничектер 4 ел элек мин Семипалат шәһәре турында белмәдем, Казакъстан турында да белмәдем, ләкин язмыш мине шушы Җидепулат шәһәренә илтеп ташлады. Әйтерсез, Достоевскийда 5 ел шунда сөргенгә сөрелгән булган икән. Әйтерсез, мин дә сөргенгә сөрделәрме мине дип, ләкин юк. Мин анда аспирантура буенча Җидепулат татарлары, Көнчыгыш Казакъстан татарларын телен, мәдәниятен өйрәнәм һәм шунда кияүгә дә чыктым. Һәм мин башка бер феномен турында сөйләп китмәкче булган идем. Җидепулат шәһәрендә 25 ел элек уникаль бер оешма төзелә. Ул татар сәнгать мәктәбе. Татар сәнгать мәктәбе дигәндә, сез нәрсә күз алдына китерәсез? Чиста татар балалары, татар музыкасын өйрәнәләр дип. Ләкин Җидепулат шәһәрендә алай түгел. Җидепулат шәһәрендәге татар сәнгать мәктәбендә төрле милләт вәкилләре, әрмән булсынды, казах булсынды, рус, украин, алман, хәтта милләт вәкилләре классик һәм рус, казах музыка сәнгатеннән тыш, шулай ук татар сәнгатен өйрәнәләр. Менә мин сөйләшкәндә бер флейтадан укытучы, чын казах кызы миңа әйтә, миңа ди шулкадәр ди татар көе флейтада яңгырашы ошый ди. Икенче бер ханым әйтә, ул яртылаш казах, яртылаш татар. Мин ди башта ди татар музыкасын, татар сәнгатен аңламый идем ди. Ләкин менә шушы татар сәнгать мәктәбенә килгәч, шунда эшли башлагач, мин татар көенең, татар милләтенең шундый моңын аңлый башладым ди. Һәм шуны балаларга җиткерәсем килә ди. Үзе менә тормыш дәврендә инде казаклашып беткән дип әйтергә була. Шушы татар сәнгать мәктәбендә төрле уен коралларыннан тыш, шулай ук бию, җыр, декоратив гамәли сәнгать өйрәтелә. Менә елның башында кечкенә Апуш дигән татар клубын оештырып җибәрдем. Һәм 3 яшьтән кечкенә балалар үзләренең беренче адымнарын атлыйлар шушы татар сәнгать мәктәбендә. Һәр даим шунда төрле чараларда катнашалар. Һәм киләчәктә алар шушы музыка юлын сайлап яки сәнгать юлын сайлап
чын профессионалларга әйләнәләр һәм үзләренең максатларына ирешәләр. Менә әйтеп китәргә була, мәсәлән, Диас Мусалимов дигән бәлки ишеткәнегез бардыр. Шулай татар сәнгать мәктәбен тәмамлаган, хәзерге вакытта Астанада, Казакстан күләмендә дә танылган егет, хәзерге вакытта Нью-Йорк университетында профессор булып эшли, гәрчә аңа 26-27 яшь кенә булса да. 25 ел буе татар сәнгать мәктәбен оештыручысы, әтисе дип әйтим инде, Габделхак Афунҗанов үзенең коллективы белән балаларга 25 ел буе кечкенәдән алып үзенең бөтен белемнәрен, бөтен сәләтләрен, җылылыкларын бирделәр һәм бирәләр. Һәм без беләбез, татарлар бөтен дөнья буйлап таралганнар һәм менә әлеге телне, мәдәниятне саклап калуда, үстерүдә шушы менә шундый сәнгать мәктәпләре яки шундый үзәкләр яки балалар бакчасы, балаларны шундый сәнгать аша бәлки телне, мәдәниятне саклап калуга өнди торган үзәкләр, бердән-бер чыгу юлы бәлки шул телне саклауда, мәдәниятне саклауда. Татар сәнгать мәктәбе 90-нчы елларда оешты. Билгеле булганча, ул перестройка дип әйтәбез, авыр катлаулы еллар, ләкин шушы авырлыкларга карамастан да кеше мөмкинлекләр таба алды. Димәк, шушы авыр вакытларда да мөмкинлекләр зур. Барысы да үзебездә генә тора. Һәм күп сөйләп тормыйм, күрсәтергә кулайрак булыр дип уйлыйм. Хәзерге вакытта сәхнәгә чакырасым килә татар сәнгать мәктәбен тамамлаган һәм хәзерге вакытта бөтен дөнья буйлап танылган яшь музыкантларны чакырасым килә. Диләнүр, бер генә минутка игътибарыгызны алыйм әле. Диләнүр менә Василга әйткән, бая сезгә әйтте бит, Казанга килгәч танышырга һәм әлбәттә татар гаиләләре булсын диде. Менә ул сезнең күз алдыгыздагы тере үрнәк. Шушы форумнарга килгән, танышканнан соң Казакстан җирендә татар гаиләсе кырып, мөмкиндә җимертеп балалар тәрбияләп ятучы гаилә. Менә шушылар күбрәк булсын иде. Гомумән, Семипалат, Җидепулат шәһәре турында мин ике генә сүз әйтәсем килә. Барыгыз да беләсез ул шәһәрне. Бу гади гына шәһәр түгел, Казакстан җирендә урнашкан, Ефәк юлына урнашкан төп үзәкләрнең берсе, аның тәүгесе Оренбург каласында Каргалы, сез аны ишеткәнегез бар тарихтан. Инде Казакстан җиренә күчкәч, Ефәк юлында урнашкан беренче шәһәрләрнең берсе Җидепулат булган. Бу шәһәрдә татарның каймагы урнашкан, чөнки Ефәк юлында сәүдә иткән сәүдәгәрләр шунда яшәп ятып, шунда сәүдә йортлары тотып, Кытайлар белән, бөтен дөнья белән сәүдә иткәннәр һәм шуннан башлап сәүдәләр кирендә таба дәвам иткән. Менә бу шәһәрдә татарның эзе искиткеч бай, рухи байлыгы да күренеп тора. Анда татар байлары, татар сәүдәгәрләре муйскалар салган мәчетләр, тарихи мәчетләр бүгенге көндә дә гөрләп утыралар. Алар оештырган, алар белән бәйле бер генә ни әйтәсем килә. Идел буеннан киткән бер татар кешесе, әле Циолковскийлар заманында, ул вакытта очкычлар булмаган, очкычларны әле булдырырга тырышучылар күп булган, шулар арасында татарлар да булган. Моны ул легенда буларак ул шәһәрдә яши, Казакстанда яши. Менә шул татар кешесе үзендә көймәгә очкыч ясап, шул көймә белән Иртеш елгасы аркылы очып чыгып, яңадан әйләнеп чыгып, шәһәр башлыгының зур бүләгенә лайык булган һәм татарлар арасында бүгенгә хәтле яшәүче легенданың автор булып кирип калган. Мондай шәхесләребез безнең шактый төрле җирләрдә. Менә сезгә яшьләргә мин шуны әйтәсем килә. Biz искиткеч бай халык, biz зур байлык өстендә утырабыз, рухи байлык өстендә. Безнең дөнья халыклары, дөнья галимнәре өйрәнә торган тарихыбыз бар. Безнең дөнья халыкларына үрнәк итеп күрсәтерлек сәнгатебез, мәдәниятебез, аның нигезләре менә шушы халыктан килгән сәнгать ул. Безнең әгәр дә моңнарыбызны, җырларыбызны без
her bir гаиләдә саклыйбыз икән, biz чыннан да Нурбәк дөрес әйтте, позитив дип. Biz телне саклау турында гел җавап телне саклый бетәйин дип сөйләшергә түгел, ә менә үзебезнең шушы байлыгыбыз нигезендә бүген балаларыбызны ничек тәрбиялый алабыз, шул турында сөйләшергә кирәк. Аны сөйләшер өчен үзеңә бик рухи яктан бай булырга кирәк. Шушы байлыкны, җырларыбызны, моңнарыбызны, шигырьләребезне, Тукайны, без бит Тукайны биек Тукай дип юкалына йөртмибез. Читтиләрдә яшәгән, читтебәкләрдә, әнә Австралияларда яшәгән милләттәшләребездән сорагыз. Алар Тукайны бездә сезнең белән безнең кебек түгел, ул чыннан да өстәл китабы. Аларның андагы балалар Тукай белән туалар, Тукай белән яшиләр. Менә шушы әйберләрне без үзебезнең һәр гаиләдә кертсәк, бик дөрес булыр. Безнең бу байлыгыбыз татар гаиләсенең, менә гаилә турында сүз бара. Безнең мондый бүгенге шартларда татар гаиләсенең киләчәге бик өметле булачак, чөнки без төп акцентны татар гаиләсен супер проект иттереп үзебезнең милләтебезгә кертү турында уйлыйбыз хәзер. Ул шулай булачак та, чөнки әгәр дә бер яктан ниндидер басым көчәя икән, икенче яктан ул калкып чыгарга тиеш һәм ул шушы өлкәдә бөтен мәсьәләләрне хәл итүгә хезмәт итәргә тиеш. Менә шуңа күрә дә Татар конгрессы каршында эшләячәк татар гаиләсе ул киләчәк елда супер проект буларак тәкъдим ителәчәк һәм әлбәттә без сезне булачак яшь гаиләләрне менә бу форумга килеп танышкан булачак гаиләләрне шушы проектта катнашырга чакырабыз, дибез. Рәхмәт. Таныштырасым килә Альбина Хайбуллина. Новосибирск шәһәре махсус музыкаль колледж укытучысы, татар сәнгать мәктәбен тәмамлаган, Глинка исемендәге Новосибирск дәүләт консерваториясын тәмамлаган яшь пианист, Новосибирск өлкәсе губернаторы, Новосибирск шәһәре мэриясе Вадим Репин, Юрий Розум стипендиаты, Россия Федерациясының сәләтле яшьләргә ярдәм итү буенча премия лауреаты Дания Хайбуллина. Данияның сіңлісі Альбина Хайбуллина татар сәнгать мәктәбен шулай тәмамлаган, Новосибирск махсус музыкаль колледжын тәмамлагучы скрипач, күп төрле халыкара конкурслар лауреаты һәм хәзерге вакытта ул Алманиянең Германия Эссен шәһәрендә Фолкланд мәдәният университетында укый. Безнең яшенә карамастан да күп кенә шундый уңышларга ирешкән кеше. Хәзер таныштырасым килә безнең күренекле баянчылар. Чынлап әйткәндә алар 3 кеше, трио, ләкин бер Альбина исемле кызыбыз килә алмады. Руслан Тураев минем янымда, шулай ук татар сәнгать мәктәбен тәмамлаган, Семей шәһәренең Мукан Тулибаев исемендәге музыкаль көллияте һәм татар сәнгать мәктәбе укытучысы, Астана шәһәренең Казах Милли мәдәният университетын тәмамлаган, халыкара конкурслар лауреаты, мәдәният өлкәсендә Нурсултан Назарбаев фонды премиясе лауреаты, Астана шәһәрендәге Казахстан Баян Фест дигән халыкара баян сәнгате фестивале директоры, баян буенча Шотландия дөнья кубогы иясе Руслан Тураев һәм аның яшь ярдәмчесе, әле мәктәпнең музыка мәктәбендә укучы Руслан Галки, шулай ук республика күләм һәм халыкара конкурслар лауреаты Руслан Галкиев. Әле бу исемнәр
Bunun bilen bizden bunlar konuşma yortası tamamladı. Özellikle dostlar hazır bu vakitte bizden ofisyal olmadan din tuğan gibi bizden birgeler basıp jırlayıp